Каюм Насыри әкиятләре. Укый Луара Шакирҗан. Гөлрух һәм Камәрҗан әкиятләре. Чин падишаһының кызы Гөлрух белән Хаварзам шах углы Камәрҗанның маҗарасыдыр. Борын заманда Исфахан шәһәрендә бер патша бар иде. Хаварзам шах дип атыйлар иде. Аның матурлык, мөлаемлык, сөйкемлелектә, хәтта бөтен җир йөзендә тиңдәше күренмәгән сылу һәм акыллы бер углы бар иде. Исемен Камәрҗан дип атыйлар иде. Шушы шаһзадә 15-16 яшьләргә җитеп балигъ булмастан ук атасы Хаварзам шах аны өйләндерү уена төшә. Ул үзенең бу уен хатынына да һәм вәзирләренә дә сөйли. Алар моның киңәшен хуплыйлар, теләген мәслихәт күрәләр. Шуннан соң Хаварзам шах углын үз кашына чакырып ала да, кешеләр үзләренең нәселләрен дәвам иттерү өчен өйләнергә, гаилә төзергә тиешләр, углым. Мин дә сине өйләндермәкче буламын. Ышанам ки, минем теләгемне читкә какмассың. Инде син миңа үзеңнең кайсы катлаудан өйләнергә теләвеңне әйтеп бирәсең? Дәрәҗәле кешеләр гаиләсеннәнме, байлар нәселеннәнме, җария кылларданмы, яки иреклеләрдәнме? Әлбәттә, син миңа үзеңнең теләгәнеңне туры әйтергә тиешлесең, диде. Камәрҗан, әле балалыктан да чыгып җитмәгән бер үсмер, атасының бу сүзләрен ишетеп, бераз вакыт аптырап калды. Ул берничә минут уйланып, сүзсез торганнан соң: "Әй, кадерле атачыгым, мин гаилә төземәм дигән карарга килгән идем. Әгәр дә сез миңа өйләнүне шарт итеп куясыз икән, минем бу йорттан башала качып китүем дә бик ихтимал", дип шактый кыю җавап кайтарды. Хаварзам шах углының шушындый кискен җавабын ишеткәч, дөрестән дә моның шундый эш эшләп куюы мөмкин дип сөйләшүне артык сузмады. Мәзәк сүзләр белән углын үз бүлмәсенә җибәрде. Шуннан соң шах вәзирләрен тагын җыеп, углының каршылык күрсәтүе турында сөйләп бирде. Һәм бу вакыйгага карата киңәшләр сорады. Вәзирләре төрле киңәшләр бирделәр. Белдеклерәк саналган бер вәзир Камәрҗанның шах буйрыгына шундый дурфалык күрсәтүе, баш тартуы аның бер дә җәза күрми үсүеннән килә дип юрады. Һәм шах углына үзенең хакимлек көчен сиздергә тиеш дип тәкъдим кертте. Патшага вәзирнең бу тәкъдиме ошап калды. Камәрҗанны ата сүзен тыңламаган өчен берничә көнгә генә булса да хибисханәгә, ягъни төрмәгә салырга булдылар. Шул көннән үк аны махсус бер хибисханәгә кертеп тә утырттылар. Һәм ул хибисханәдә утыруны өйләнүдән җиңелрәк санап, көннәрен шат, күңелле итеп уздыра бирде. Шушы хибисханәдән еракта түгел бер иске ташландык кые бар иде. Ул кыега карт бер пәри кирип урнашкан иде. Көннәрдән бер көнне кыедан чыгып, җир өстен тамаша кылганда, ул пәри
хибисханәнең бер бүлмәсе тәрәзәсеннән урамга балкып торган якты ут шәүләсе күрде. Һәм монда кем яши икән дип, шушы бүлмәгә юл тотты. Анда барып керүгә, Камәрҗанны күрде. Шул минутта ук аңа гашыйк та булды. Бу вакыт шәһзадә йоклап ята иде. Комсыз пәри түзә алмады. Аның нур балкып торган ике бит алмасыннан үбеп тә алды. Камәрҗан моны сизмәде. Пәри шуннан ук чыгып та китте. Камәрҗан яныннан чыккан пәри дөньяда ниләр бар икән дип күк йөзендә очып тамашага китте. Озакламый ул үзенә күптәннән бирле дошманлык саклап биргән икенче пәрине очратты. Һәм аңа һөҗүм итте. Ул пәри моңа ялынып: «Әфәндем, әгәр дә мине һәлак итми калдырсаң, мин сиңа лаек һәм дөньяда тиңе булмаган бер гүзәлне табып бирүне өстемә алар идем», диде. «Яхшы», диде бу пәри. «Сөйлә, ул матур кайда?» Берничә көннәр генә моннан элек Чин шәһәренә барып чыккан идем. Шушы Чин дәүләтенең патшасы Шыжак ханның бик матур бер кызы бар икән. Ул кыз шундый гүзәл, шундый назлы. Аңа тиңләшерлек кыз әле дөньяга килгәне юк. Күрсәгез, сез дә акылыгыздан язачаксыз. Бу пәри бераз көлемсерәп торды. Менә мин үзем бүген шундый бер матур адәм баласын күрдем. Ичмасам матур дисәң дә була. Ул син мактаган кыз мин күргән адәм янында чык булып калачак дип, теге пәрине мыскыллап алды. Шуннан бу ике пәри үзара сүз көрәштерергә керешеп киттеләр. Һәр икесе дә үзләренекен мактады. Ниһаят, бер сүзгә килеп, теге Чин патшасының кызын хибестә ята торган шәһзадә янына хәзер үк алып килергә дә матурлыкларын бер-беренә тиңләштереп карарга булдылар. Әгәр дә ул Чин кызы Камәрҗаннан матуррак булып чыкса, беренче пәри икенче пәрине гафу итәргә һәм арадагы дошманлыкны ташларга вәгъдә бирде. Шуннан соң икенче пәри Чин иленә очып китте. Ярты сәгать вакыт үтмәстән Шыжак шаһның кызын китереп тә җиткерде. Ике пәри кызны күтәреп керделәр дә йоклап яткан Камәрҗан янына түшәккә салдылар. Күрделәр ки, бу шаһ кызы белән шаһзадә Камәрҗан матурлык, сылулык, күркәмлектә бер-беренә шул чаклы охшашлар. Әгәр дә өсләренә кигән киемнәре төрле булмаса, буларның кайсысы Камәрҗан, кайсысы Гөлрөх икәнлеген хәтта пәриләр үзләре дә аера алмаслар иде. Пәриләр бу хәлне күреп, иң элек араларында дәвам иткән дошманлыкны ташлап, килешү вәгъдәсе бирештеләр. Аннан соң, туктале, бу ике гүзәлне уяу килеш бер-беренә күрсәтик, ахыры кая барып чыгар икән дип, бер тәҗрибә ясарга булдылар. Өлкән пәри Камәрҗанны уятты. Шаһзадә күзен ачып җибәрүгә, янында матурлыгы һәр кемне хәйран калдырырлык сөйкемле бер кызның йоклап ятканын күрде. Һәм
Шул минутта ук сабырлыгын югалтып, моңа гашык та булды. Шунда ул үз-үзенә: «Алай икән, атам, анам миңа кыз ярашу, мине өйләнергә кызыктыру өчен бу эшне эшләгәннәр икән», дип уйлады. Кызның матурлыгы егетне шул чаклы араландырды ки, ул шунда ук: «Тукта, не булса булыр, әмма мин бу кызны үземә хатынлыкка кабул итим», дип, кызның уяту теләге белән йөзеннән, муеныннан һәм авызыннан үпте. Ләкин кыз уянмады. Ай-һай, бу гүзәл каты йоклаучан икән. Ходай кушса, иртән йокысы туйгач, үзе белән сөйләшермен һәм хатынлыкка кабул иткәнлегемне әйтермен. Шушы вәгъдәмнең билгесе булсын дип, үз бармагындагы балдакны кызга кидерде һәм аның йөзеген салдырып үзенә киде. Шул арада теге пәри бер әфсүн өреп, шаһзадәне авыр йокыга салды. Шуннан соң пәриләр Чин патшасының кызы Гөлрихны уяттылар. Ул күзен ачып, үзен бер ят җирдә, ят кеше белән бер түшәктә күреп, хайран калды. Хушын җыеп, янында йоклап яткан шаһзадәгә карау белән түземен югалтып, гашык та булды һәм аны уятмакчы булып кулыннан тартты. Шул вакыт үзенең йөзеге шаһзадә кулына, аның балдагы исә үз кулына кидерелгәнлеген күрде. Монда бер хикмәт булырга тиеш. Әмма бу егетнең йокысы бик каты икән. Сәбәбе нидер дип уйланып торганда, кызны да пәриләр тирән йокыга талдырдылар. Һәм Чин иленә, атасының йортына илтеп тә куйдылар. Иртәгесен Камәрҗан шаһзадә йокысыннан уянды. Төнлә белән булып үткән вакыйгаларны күз алдыннан уздыра башлады. Әйләнә-тирәсен тикшереп карады, ләкин кызны тапмады. Яны буш иде. Бармагында исә үзенең балдагы урынына ят бер йөзек күрде. Шуннан соң төнге вакыйганың ниндидер хыялый төш кенә түгел, бәлки чынлык булганлыгына ышанды. Кулындагы йөзекнең бик кыйммәтле икәнлеген белгәч, ул кыз нинди дә булса бер патша баласы булса кирәк дигән фикергә килде. Шуннан Камәрҗан хибисхана хезмәтчеләрен чакырып, шушы вакыйга турында сорашты. Алар үзләренең бу эшне белмәгән, сизмәгәнлекләрен әйттеләр. Шаһзадә бу турыда атасына да хәбәр иттерде. Атасы килде, ниләр һәм ничек булганлыгы турында сорашты. Оглы барын да бәйнә-бәйнә сөйләп бирде һәм таныклык итеп кулындагы йөзекне күрсәтте. Хабарзам шаһ углы әйткәннәрнең барысына да ышанды. Һәм кичә килгән кызның кем, кайда икәнлеген белү өчен дәүләтендәге олыларны киңәшкә чакырды. Озак һәм күп сөйләштеләр, киңәштеләр. Ләкин ул кызның кем икәнен берәү дә әйтә алмады. Шаһзадәнең гыйшык уты көннән-көн көчәя барды. Ул дәртенә чыдый алмастан авыруга сабышты. Йөзен зафран сарысы каплады. Оглының бу хәлгә килүе билгеле патшага зур курку салды.
Ярый, патша оғылы шулай тора бирсен, без килик Чин патшасының кызы Гөлрөх хәленә. Ул да әлеге төштә күргәндә генә хәтердә калган кичәдәге очрашудан бирле үзенә таныш булмаган бер егеткә төшкән гыйшык утында яна, кия, хәтта үзен һәлак итү куркынычы алдына килеп җиткән иде. Кызының шулай булуын күреп, Чин шаһы зур киңәшмә җыйды. Вәзирләре, ил олылары белән мәслихәтләште. Уйлый торгач, ул кемдә кем минем баламны шушы авыруыннан коткарып исәнлеген кайтарса, кызым Гөлрөхне аның үзенә бирәчәкмен. Һәм илемнең дә яртысын аңар бүләк итәчәкмен дип яр салдырды. Шаһның бу вәгъдәсе бик күп кешеләрнең күзләрен кыздырды. Патша кияүе була алмаммы дигән теләк белән, хакимнәр, табибләр һәм төрле сихерчеләр килеп, Гөлрөхне үзләренчә дарулап, имтун кылып карадылар. Ләкин тырышулары бушка чыкты. Кызның бер төрле дә авыруы табылмады. Ахыр чиктә бу кыз бик каты гыйшык дәртенә дучар булган икән дигән карарга килделәр. Кыз исә үзенең гыйшык утында януын һаман да инкар итте. Гөлрөхнең Саба исемле бер карындәше бар иде. Ул бик күп еллар буена гыйлем эстәп, тишәмә илләрне сәяхәт итеп, шушы көннәрдә генә кайтып кергән иде. Саба сеңлесенең мондый авыр хәлгә төшүенә ни сәбәп булганын сорашты. Гөлрөх аңа бу араларда башыннан үткәннәрне, хибисханәдәге егет белән булган вакыйганы сөйләп бирде. Саба серне төшенгәч, сеңлем, кайгырма, бу дәртеңнең дәвасы минем кулда. Мин сине бу бәладән коткарачакмын. Син беләсең, сәяхәт итү минем һөнәрем, 7 иклимне гизеп әйләнү минем аңымны арттыра. Мин тагын чыгып китеп, барлык шәһәрләрне янә бер кат йөреп чыгачакмын һәм әнә шул син сөйләп биргән төстәге егет турында хәбәр китерәчәкмен дип сеңлесенә вәгъдә бирде. Шуннан Саба юл кирәк-яракларын алды да сәфәргә чыкты. Ай китте, ел китте. Нишәмә авыл һәм шәһәрләрне үтеп, 2 ел тәүлеге тулганда, безнең Саба Фарси илешегенә урнашкан Бәһманабад шәһәренә килеп җитте. Бу шәһәрнең нәкъ урта бер җиренә салынган бик зур кәрвансарай бар иде. Саба да үзе шикеллерак илләрдән килгән мусафирларны очратып, дөнья хәлләрен сораштырырга мөмкинлек булган дип, шушы кәрвансарайга җирләште. Бер көн, бер атна үтте. Саба сөйләшә, таныша торгач, бу шәһәрнең шаһы Хәбәрзәм исемле имеш, һәм аның бердән-бер углына фәлән булган имеш, төгән булган имеш, төшендә бер кызны күргән имеш тә, шуңа гашыйк булган имеш. Ул күргән кыз ниндидер бер патшаның бердән-бер кызы имеш. Имеш, ул кыз шәһзадә янына әфсүн белән китерелгән булган икән, кебек сүзләр ишетте, хәбәрләр җыйды. Шуннан моңарда туктале, буларның шәһзадәләре миңа кирәкле кеше булу ихтималы бар ич дигән уй туды. Ул уйлап торды да, Хәбәрзәм шаһның олы вәзирләреннән берсе белән күрешеп сөйләшү юлларын табарга кереште. Үзе белән алып чыккан кыйммәтле әйберләреннән берсен бүләк итәргә һәм күргән-белгәннәрен
матурлап сөйләп бирергә әзерләнеп, көннәрдән бер көнне Саба Хабарзәм шахның баш вәзиренә юнәлде. Вәзир моны ачык кына кабул итте. Булар сөйләштеләр, таныштылар һәм якын дусларга да әверелделәр. Менә шушы көннәрдә күңел ачу, кәеф сафа кылу теләге белән Хабарзәм шах үз сарайында бер мәҗлес, тамаша, уен көлке оештырырга боерды. Шахның тәхет сарайын бизәделәр, ашлар, сулар әзерләделәр. Илдәге уенчы, көлкече, шишәннәрнең барысын да чакырдылар. Менә табын ачылды. Хабарзәм шахның кәефен табу башланды. Шишәннәр, мәзәкче, әкиятчеләр, тапкыр сүз, матур хикәяләр сөйләп, шахның күңелен хушландырдылар, тамашачыларны көлдерделәр. Шул вакыт өлкән вәзир шахка баш иеп: «Әй, минем иям, шахлар шахы Хабарзәм шах, гомерегез озын булсын, дәүләтегез мул, җаныгыз тыныч булсын. Рөхсәт итсәгез, минем сезгә бер сүзем бар иде», дип мөрәҗәгать итте. «Хуш, сөйләгез, тыңлыйм», диде Хабарзәм шах вәзиренә. «Безнең шәһәребезгә», дип сөйләп китте өлкән вәзир, «ерак илләрдән бер мусафир килеп төшмеш. Күп йөргән, күп күргән һәм күпне белгән кеше икән. Үзе сылу, акылы тирән, теле шишән, мәҗлесе хуш әдәмгә охшый. Шушы мусафирны чакырсак, шаһзадә Камәрҗанның дәртенә дәва, төшенке күңеленә дәрман булмас микән? Әгәр дә минем бу киңәшем шаһзадәгә тузан чаклыгына җиңеллек китерүгә сәбәпче була икән, мин үземне таудай бәхеткә ирешкән санаячакмын». «Андый мусафирларның файдалылары да була. Хәзер үк ул әдәм минем сарайыма чакырылсын. Углым шаһзадә белән аны очраштыруны сиңа тапшырдым, минем ышанычлы вәзирем», диде Хабарзәм шах. Шул ук минутта җигүле аргамаклар йөгертеп, Саба мусафирны патша сараена алып килделәр. Өлкән вәзир аны каршы алды һәм Камәрҗан шаһзадәнең тынгылык бүлмәсенә алып керде. Саба бүлмәгә керү белән үзенең сеңлесе Гөлрөхкә нәкъ бер тамчы суда охшаш егетне күреп, гаҗәпкә калды. Һәм шунда ук «Эзләгән кешемне таптым булса кирәк» дигән уй аның аңын биләде. «Бу егет безнең хөрмәтле шаһзадәбез җәнаплары Камәрҗан була», дип таныштырды өлкән вәзир. Җиһан күрке, җаннар җаны, ничәмә мең мәгъшукаларның ардаклысы Камәрҗан шаһзадәне үз күзем белән күрү бәхетенә ирешә алуым белән горурланырга хаклымын. Җаным сезгә бүләк булсын. Сезнең бер елмаюыгызга каршы 1000 җан курбан итәргә дә әзермен, дип Саба Камәрҗан алдында баш иде. Ләкин шаһзадәдән бер генә сүз дә чыкмады. Бу егет белән икәүдән икәү калып, яшерен серне ачып сөйләшү файдалырак булачак дигән уй Сабаның башына килде. Һәм ул түбәнчелек күрсәтеп: «Мөмкин булмасмы безне шаһзадә белән икебезне генә шушы бүлмәдә
Біраз вақытқа қалдырып тұрырға. Бәлки миңа аңардағы сырхауның сырын түшіну мөмкин булыр иде, диде Саба өлкән вәзиргә. Баш өсте сөйләшегез, мин чыгам, сүзләрегез берексен, серләрегез килешсен, дип, вәзир сарайының мәҗлес бүлеменә юнәлде. Булар икәү генә калдылар. Саба җайлап кына сүзгә кереште һәм уңайын китереп: «Әфәндем», диде, «сезнең дәртегезгә дәва булачак бер хәбәрем бар. Шуны ирештерергә рөхсәт итсәгез, минем теләгемә зур илтифатыгыздан булыр иде». Камәрҗан тирән уйлар, каты хәсрәт авырлыгы белән йомылып барган күзләрен ачып, Сабага карады да: «Андый сүзегез бар икән, сөйләп карагыз». «Тыңлыйк», диде, һәм үз янәшәсеннән аңар урын күрсәтте. Саба күрсәтелгән урынга җайлашты һәм сүзен башлады. «Әфәндем, бармагыгызны зиннәтләгән кыйммәтле йөзек Хабарзам шаһның үз хәзинәсеннән чыкканмы? Әллә булмаса, аны сезгә икенче берәү бүләк иттеме?» дип сорады. Сабаның сорауы шаһзадәгә ниндидер хушлык, күңеленә җиңеллек бөркегәндәй тоелды. Ул үзен авыр йокыдан айнып киткән бер хәлдә сизеп: «Әйт, зинһар, күпне күргән мусафир, син бу йөзекнең хуҗасын беләсеңме? Әйт тизрәк, коткар мине үлемнән, тынычландыр минем күбәләктәй газиз җанымны», диде. «Бу йөзекнең төп хуҗасы минем сеңлем, Чин шаһының кызы Гөлрөх булыр», диюгә, Камәрҗан урыныннан сикереп торды да, килеп, Сабаның маңгайыннан үпте. «Сөйлә, барын да сөйлә, миңа ни шатлыклы тормыш, дәртемә дәрман китергәнсең дип сизәм, сөйлә. Минем йөрәгемне пара-пара телгән серләрне белүче Саба дустым, сөйлә», дип, мусафирның алдына тезләнде. «Мин», дип сүз башлады Саба, «сезне эзләп табу нияте белән сәфәргә чыгып, инде менә 3 ел буена тоташ йөрдем. Ничәмә ил һәм шәһәрләрне үттем, меңнәрчә гашыйкларны очраттым. Ахыр чиктә, менә бүген максатыма ирештем. Шатланам ки, минем күргән мәшәкатьләрем җилгә китмәделәр, кичергән җәфаларым нәтиҗәсез калмадылар. Инде минем изге бурычым сез ике гашыйкны кавыштыру. Монысын да мин булдыра алачакмын». «Димәк, сез минем мәгъшукамның туганы буласыз? Нинди зур куаныч, нинди олы бәхет! Бу йөзекнең иясе, сезнең туганыгыз бүген ни хәлдә? Әйтегез, әфәндем, сөйләгез, минем табибым һәм бәхет йолдызымны табып бирүче юлдашым», дип, сабырсызлык белән Сабага мөрәҗәгать итте Камәрҗан. «Сезнең мәхәббәт йолдызыгыз, минем туганым Гөлрөх та бүгенге көнне гыйшык утына бәгъре киеп, җаны телгәләнеп, уф урып, ялкын сулап ятмактадыр. Аның нечкә бармагын бизәгән балдагыгыз исә һаман да шулай балкып тормактадыр». Сабаның бу сүзләре Камәрҗанга тынычлык та һәм борчу да салдылар. «Ай, ул Гөлрөх!» дип кычкырды Камәрҗан һәм
Бүгіннен соң минем телемдә тик бер генә сүз Гөлрух кына булачак дип өстәде. Бу ике дус тиз арада Гөлрух янына барып җитү теләге белән моннан ничек ычкынырга мөмкин булачагы турында озак киңәштеләр, хәйләләр эзләделәр. Җае табылды. Камәрҗан атасы каршына барып, «Мәрхәмәтле атам, гомерең озын булсын. Минем хәлем көннән-көн яхшырып бара. Син миңа берничә көннәр буена дала һавасы иснәп, уен-көлке белән сунарга йөреп кайтырга рөхсәт ит» дип үтенде. Хәбәрзәм шаһ углының сәламәтләнүенә куанып, «Ярый, углым, дала һавасы иснәп кайтуның зарары булмас. Барыгыз, яланны тамаша кылып, аулап, кош җидереп кайтыгыз. Хезмәтегезгә нукирлар әзер булыр», дип углының үтенечен кабул итте. Шунда ук Камәрҗан шаһзадә Мусафир Саба белән икәүләп хезмәтләренә берничә кеше ияртеп далага чыгып киттеләр. 3 көнлек юлны үткәч, үзләре белән алып чыккан кешеләрне адаштырып калдырып, Камәрҗан һәм Саба туры Чин мәмләкәтенә, Гөлрух янына юл тоттылар. Берничә тәүлектән соң теге адашып калган хезмәтчеләр Хәбәрзәм шаһка кайтып, шаһзадә белән аның кунагы Сабаны югалттык дип хәбәр бирделәр. Күз яшьләрен түктеләр. Шаһның моңа ачуы кабарды һәм күңеленә әллә нитерле куркынычлы уйлар килеп төште. Шушы минутта меңләгән батырларым, гаскәрем далага чыксыннар һәм минем углым Камәрҗанны табып кайтарсыннар дип боерды. Гаскәрләр һәм аучы-сунарчылар йөгерек аргамакларга менеп, Камәрҗаннар киткән дала, яланнар, елга һәм күлләрнең аркылысын, буен эзәрләп чыктылар. Булар басмаган җир, тикшермәгән пычмак калмады. Тик таба алмадылар. Кайгырышып, шаһ каршына буш кул белән кайтып керделәр. Шул рәвешчә Хәбәрзәм шаһ кайгы хәсрәт утында янып сарайында утыра торсын, без шаһзадә һәм Саба Мусафир артыннан барып карыйк. Камәрҗан белән Саба хезмәткәрләрен адаштырып калдырган көннән алып, тауны тауга, ташны ташка ора, нәкъ 90 көн тулды дигәндә, Чин шәһәренең капкасы төбенә килеп җиттеләр. Алар шәһәргә кергәч, туп-туры патша сарайына, Гөлрух янына бармадылар. Бәлки, иң бай кәрвансарайларның берсенә урнаштылар. Буларның теләкләре Камәрҗан шаһзадәнең юл кыенлыклары белән сулган йөзен, алҗыган гәүдәсен ял иттерү иде. Ул тәүлек буена һич кая чыкмый, һич кемгә күренми ял иткәннән соң, Сабаның өйрәтүе буенча Камәрҗан Чин патшасының сарайына үзе генә барырга булды. Моның өчен кирәкле әйберләр дә әзерләнде. Камәрҗан зур бер хаким философ сүрәтендә патша сарайы капысына барып туктады да, үзенең бер белгеч, доктор һәм Гөлрухны дәвалау теләге белән килгән кеше икәнлеген сөйләп бирде. Капучылар докторның теләген патшага җиткерделәр. Патша, китерегез ул кешене минем каршыма дип боерды. Камәрҗанны патша каршына керттеләр. Ул патшалар
шәхсәдәләргә хас әдәп һәм гадәтләрне җиренә җиткереп, үзенең бер доктор булуы һәм Гөлрухны дәвалау теләге белән килгәнлеге турында сөйләп бирде. Патша докторның мөлаем йөзе, мәгънәле сүзе, татлы теле һәм балкып торган матурлыгына исе китеп, бераз эндәшми торганнан соң, минем кызым Гөлрухның авыруы тән авыруы түгел, бәлки көчле хыял, тирәннән дәртләнү аркасында килеп чыккан яшьләргә хас булган бер төрле сырхаудан гыйбарәттер. Аны дәвалау теләге дә бушка чыгачактыр, диде. Камәрҗан аңар: «Падишаһым, гомерегез озын булсын. Сүзегез тугры, кайбер сырхаулар дәвага бирелмәүчән булалар. Шулай да миңа үземдәге көчне сынап карарга рөхсәт итүегезне үтенеп сорар идем», диде. «Хәер», диде патша. «Доктор табибларның кулыннан килүе дә мөмкин. Авыру янына кереп карарга сезгә рөхсәт итәм. Даялар, кунакны Гөлрух бүлмәсенә алып барыгыз». «Рөхсәт итегез, падишаһым, солтаным. Авыруны үзен күрмәстән, янына да бармастан сәламәтләндеримче», дип яңадан үтенде Камәрҗан. Патша хайран калып: «Ярый, карап карыйк. Андый сәләтегез булса, күрсәтегез», диде. Камәрҗан эченә Гөлрухның йөзеге төрелеп салынган бер порошок кебек төргәкне чыгарды да, авыз эченнән генә нидер укыган булып, шуңа 3 тапкыр өреп даяга бирде. Һәм рәхим итеп, шушы даруны авыру кызыгызга илтеп тапшырсагыз икән, диде. Дая даруны алу белән Гөлрух бүлмәсенә йөгерде. Гөлрух кагазны сүтеп җибәрүгә, үзенең йөзеген күреп, яткан җиреннән кинәт аякка басты. Аңы ачылып, җанына яңа бер рух үрелгәндәй бер хәл сизеп, дару төрелгән кагазга күзе текәлеп калды. Анда былай язылган иде: «Эй, минем барлык матур сыйфатлар белән бүләкләнгән Гөлрухым! Теге төш кебек кенә булып хәтердә калган кичәдәге очрашу вакытында мәхәббәтебезнең билгесе итеп йөзекләребезне алыштырган идем. Ул чагында сез, фәрештәм, бик каты йокыда булганлыктан гына сөйләшә һәм бер-беребезгә кавыша алмый калган идек. Мин сезнең каршыгызга доктор сурәтендә килгән кеше Хәбәрзәм шаһның улы Камәрҗан кылыгыз булам. Әгәр дә мине үзегезгә бәндәлеккә кабул итәр булсагыз, балдагымны кайтарып бирәсездер. Гүзәлем Гөлрух, үтерсәгез дә, тере калдырсагыз да, минем язмышым сезнең кулда. Сезнең гыйшкыгыз белән бәгъре көйгән Камәрҗан». Гөлрух хатын укып бетерер-бетермәс үк: «Доктор! Доктор! Кайда ул доктор? Китерегез, тизрәк кертегез аны минем яныма», диде. Ишеккә ташланган иде. Кинәт шаһзадәне күрде һәм ялу, тартыну, намысыну кебек хәлләрнең барысын да онытып,
аны кулымнан җитәкләде дә үз бүлмәсенә алып керде. Ике гашык бүлмәнең түрендә тезгә тез терәп утырган килеш, эш серләрен, мәхәббәт төеннәрен бер-беренә шишәргә керештеләр. Шул вакыт Гөлрөх даясын чакырып алды да, атама бар да, минем дәртемә дәва табылганлыгыннан сөенеч ал дип боерды. Патша шундый зур сөенеч хәбәрне ишеткәч, тәхетеннән торып, кызы янына юнәлде. Күрде ки, кызы Гөлрөх белән әлеге доктор бер-беренә күптәннән таныш, хәтта туганнар шикелле, бик тыныч һәм татлы гына серләшеп утыралар иде. Патшаның килеп керүен күргәч, булар икесе дә сикерешеп тордылар һәм аның аягына ятып йөзләрен сөрттеләр. Ул да шатлыгына сыеша алмый, тиз генә моннан чыгып китте һәм тәхеткә утырып, бүгеннән минем дәүләтемдә бер атналык олуг бәйрәм игълан ителә. Олуг кеше, ир, хатын барысы да минем кызымның туй сыйына килсен, ашымны ашасын, шатлыгымны уртаклашсын дигән боерыгын игълан итте. Шул минут чаптарлар, ярчылар илнең барлык почмакларына таралып яр салдылар. Бер атна буена бөтен ил бәйрәм итте, бөтен шартлары китерелеп, зур туй тамаша ясалды. Ике гашык муратларына ирештеләр. Гөлрөх белән Камәрҗан 3 ел буена кунак булып, Чин шаһы янында кәеф сафа кичерделәр. Көннәрдән бер көнне Гөлрөх белән киңәшкәннән соң, Камәрҗан атасы иленә, Исфахан шәһәренә кайтып китәргә Чин шаһыннан рөхсәт сорады. Шаһ кияүнең теләгенә каршы килмәде. Кайтырга рөхсәт бирде һәм юл кирәк-яракларын әзерләргә кушты. Берничә көннән соң зур кәрван һәм аны саклау өчен билгеләнгән күп кенә гаскәр белән Чин патшасының кызы Гөлрөх, кияүе Камәрҗан Исфахан шәһәренә таба йөз тотып юлга чыктылар. Булар көн киттеләр, ай киттеләр һәм бик матур җиргә барып җиттеләр. Бу җирнең суы йомшак, һавасы мөлаем, күренеше гүзәл икән. Монда туктагач, мусафирлар озын юлда күргән газапларын онытып, тәннәре җиңеләеп, рухлары хушланып, күңелләре күтәрелеп китте. Гөлрөх белән Камәрҗан киңәштеләр дә, чатырлар корып, шушы җирдә 1-2 көн ял итәргә, тынарга булдылар. Гөлрөх юл мәшәкатьләреннән йончыган тәнен ял иттермәк булып, өстендәге киемнәрен чишенеп, зиннәтләрен салып, чатыр эчендә йокыга талды. Шул вакыт Камәрҗан килеп керде һәм Гөлрөхнең йоклавын күреп, «Тукта, фаршымыйм, йокласын» дип чыгып барганда, күзе хатынының биленнән шишеп куйган кәмәренә, билбавына төште. Ай-хай, бу кыйммәтле күренә дип, ул шушы кәмәрне кулына алды. Күрде, бу кәмәр якут ташыннан ясалган икән. Җентекләбрәк караган иде, кәмәрнең бизәкләре арасында вак хәрефләрдән язылган язу кебек нәрсә дә бар икән. Камәрҗан бу язуга кызыкты һәм яктыда укыйм әле дип, кәмәрне тоткан килеш чатырдан тышка чыкты. Бу вакыт һавада зур бер кош очып, җир өстен күзәтә иде.
Кәмәрҗан кулындагы кәмәр аңа ит кисәге төсле булып күренде бугай. Ул кинәттән кыелып төште дә, аның кулыннан кәмәрне алып очып та китте. Моңа Кәмәрҗан бик кәефсезләнде. Гөлрух белсә, ачулануы бар дип, атына атланды да, әлеге кош киткән якка куа чапты. Кош үч иткәндәй бер җирдән икенчесенә куна-куна, һаман алга табан оча бирде. Кәмәрҗан аны куды да куды, хәтта кич җитеп караңгылык төшкәнен дә сизмәде. Менә инде кош күренмәс һәм кире әйләнеп кайтырга юл да табылмас хәлгә килде. Кәмәрҗан атыннан төште дә, шундагы бер әрәмәлеккә кереп кич кунды. Менә бер заман сызылып таң атты. Җир өсте ачылып китте. Төрле кошлар сайрап әрәмәлекне нәфис аваз белән җанландырдылар. Кәмәрҗан, хәерле булсын, кайтып китим дип атын иярләде һәм атланыйм дигәндә, тымшыгына Гөлрухның кәмәрен эләктергән килеш кичәге кошның очып килгәнен күрде. Бу ләгънәт әле монда икән, мин аны тотмый калдыра алмыйм диде дә, Кәмәрҗан гайрәтләнеп атын тартты һәм кош артыннан чапты. Шулай куып бара-бара Кәмәрҗан инде көн кичегеп кояш байыр алдыннан гына ниндидер бер шәһәргә җитте. Монда җиткәч, ул теге кошны тагын югалтты. Аны эзләп йөри торгач, бер бакча ишеге төбенә килеп туктады. Анда аны бакчачы карт: "Әйдә, угылым, хуш киләсең, кай җирләрдән киләсең һәм кая таба барасың? Рәхим ит, минем бакчамда кунак булыйк" дип үзенә алып керде. Шунда ашап-эчеп утырганда карт моңардан сорады: "Сез, угылым, ят җир кешесенә охшыйсыз. Бу җиргә нинди язмыш ташлады? Бу шәһәрнең халкы бик явыз, вандал халык ич. Ничек һәлак итмәделәр үзеңне?" Кәмәрҗан башыннан үткәннәрне сөйләп, картка үзен таныштырды. Бакчачы карт тыңлап торганнан соң: "Угылым, күренә ки, хатының, кәрваның һәм гаскәрләрең сине эзләячәкләр, таба алмагач китәчәкләр. Бу җирдән исә сезнең шәһәрегезгә кәрван йөрми. Елга бер тапкыр төрле товарлар төяп кимәгенә китә. Аның киткәненә әле бары 30 көн генә. Димәк, сезгә тагын нәкъ 11 ай көтәргә туры килә. Бу 11 айны сез минем менә шушы бакчамда уздырырсыз. Шарты шул: бу бакчадан читкә бер адым да атламаска. Юкса тотып алып үтерәчәкләр. Менә минем бакчам, шунда яши бир. Тик аның тышкарысына гына чыкма. Харап булырсың" дип сөйләп бирде бакчачы карт. Кәмәрҗанның башка чарасы юк иде. Бакчачы картның киңәшенә буйсынды, 11 айны шушында уздырырга булды. Ярый, Кәмәрҗан шушында тора бирсен. Без инде Гөлрух хәленә күз салыйк. Гөлрух йокысыннан уянды. Кәмәренең үзе куеп калдырган урында юклыгын күрде һәм хәзинәсе эчендәге кытыйчыкларының да кузгалган икәнен белде. Язуларын укып карарга дип Кәмәрҗан алган булса кирәк дигән уй белән ул үзен үзе тынычландырды. Көн үтеп кич булды. Ләкин
Камаржан да янына килеп чыкмады. Әйберләре дә табылмады. Гөлрөх эшне тикшерде һәм Камарҗанның кичәдән бирле юкка чыккан булуын белде. Шунда ук утырып йыглады. Ләкин уф урып, башны ташка бәреп, эш чыкмаячагы бик ачык иде. Шәһзадәнең югалуы турында кәрван халкына белдерү файдалы булмаячак, диде үз-үзенә Гөлрөх. Дөрестән дә шулай иде, чөнки Камарҗан югалган дигәч, кәрванчыларның таралып, тузылып китүләре һәм Гөлрөхнең ялгыз калып, тагын да әллә нинди бәләләргә төшү ихтималы бар иде. Гөлрөх мондый юлны тотты. Үзенең төстә һәм кыяфәттә Камарҗанга охшаган булуыннан файдаланып, тиз генә аның киемнәрен киенде дә, ул булып чатырдан чыкты. Һәм кәрванга шул минутта кузгалырга боерды. Үзенең иң якын даясына исә бу серне һич кемгә сөйләмәскә кушты. Кәрван берничә көннәрдән соң Басра дигән шәһәргә килеп җитте. Бу шәһәрнең патшасы Ходакылы дигән бер карт иде. Ул патша белән Хаварзам шах бик күптәннән бирле бер-беренә якын дуслар икән. Ходакылы Гөлрөхне Хаварзам шах углы Камарҗан дип белеп, бик олылады, аның килү уңае белән олуг бәйрәм, сый-хөрмәт, зур тамашалар оештыртты. Кәрван монда чын-чыннан кунак булды. Шул килеш кунак булып торганда, Ходакылы Камарҗанны үз янына чакыртып алды да, эш серен ачып, булай диде: "Эй оглым, мәгълүмдер ки, минем байлыгым синең атаңныкы белән чагыштырганда ничәмә тапкыр зурдыр. Синең атаң әле яшь кеше, мин исә гомеремнең ахыр көннәрен кичерәм. Картлыгым җиткән, нәселем дә юк. Тик бер кызым гына бар. Кыскасы, син миңа килеш-килбәтең, сүзең башың, акылың фигылең белән бик ошадың. Мин сине үзем исән чакта кызыма, кияү, дәүләтемә, хуҗа, илемә патша итәргә теләр идем. Шунысын да алдан ук әйтәм ки, без инде бу мәсьәлә турында вәзирләр һәм бикләрем белән киңәш-уңаш ясадык. Алдан ук сүз беркетеп куйдык. Әгәр дә ки син минем бу тәкъдимемне кабул итмәс булсаң, эшне көчләү юлы белән хәл итәчәкбез. Минем сүземне кабул итеп, безне шатландырсаңчы." Гөлрөх үзенең ифрат кыен, хәтта мөмкинлектән тыш вакыйгага очраганына төшенеп, "Шахлар шахы, патшалар патшасы Ходакылы хәзрәтләре, гомерегез озын, дәүләтегез мул, илегез тыныч, күңелегез шат булсын. Мин сезнең тәкъдимегездән баш тартырга кыймаячакмын, әлбәттә. Шулай да миңа моның турында 3-4 көн уйларга рөхсәт итегез. Мәгълүм ки, өйләнү ул сөйләнү генә түгел. Алдан һәр яклап үлчәм иттереп эшләнә торган җиңел эш түгел бу", дип карт патшага мөрәҗәгать итте. Дөньяны алдап һәм өркетеп яшәгән карт патша сөйкемсез елмаеп: "Бик хоп, угылым, 3 көндә, 4 көндә уйла, сиңа ирек. Тик уең яхшы якка, без теләгән якка юнәлсен.
икенче якка таба борыла калса, башыңа авыр киләчәк, диде. Гөлрөх авыр мәсьәлә каршында калган килеш, 3 көннән соң җавап бирәчәген белдереп, Ходакылы шаһ яныннан чыгып китте. 3 тәүлек буена йокысыннан һәм ашау-эчүеннән калып, Гөлрөх тик шушы мәсьәлә турында гына уйлау белән мавыкты. Ахыр чиктә бер хәйләсен тапты. Патша кызын күреп, эшнең төп сере турында сөйләшергә карар бирде. Каш теле чаклы бер язу тоттырып, даясын патша кызына җибәрде. Бу вакыт патша кызы 40 кыз кыркыны белән үз бакчасына махсус ясалган күл янында аккышлар ашатып утыра иде. Дая тапшырган язуны укыгач, патша кызы Фәррах бану мөлаем елмаеп барып әйтегез, мин аны хәзер үк шушы күл янында көтәчәкмен. Рәхим итсен, гафулар аңар ачык, диде. Һәм 2 генә сүздән торган бер битик язып бирде. Дая Гөлрөх янына ашыкты. Патша кызы исә шул ук минутта кыз кыркыннарына сарай капыларын ачып, Камәрҗанны каршы алырга, шушы күл янындагы ханакаларның барысына да табыннар төзеп, төрле ашамлыклар әзерләргә боерды. Һәм үзе кишлек киемнәрен киенергә дип сараена киреп китте. Гөлрөх патша кызының чакыру битиген алгач ук, шаһзадәләрчә махсус киемнәрен киенеп, үзе белән нукерларын яртты да кыз янына юнәлде. Гөлрөх барып җиткәндә, сарай тирәсе каршылаучы кызлар, җарияләр белән урап алынган иде. Аны төрле җыр уеннар белән каршыладылар һәм сарай бакчасының түренә, Аккыш күле буендагы ханакаларның берсенә уздырдылар. Анда Гөлрөхне тулган айда елмаеп патша кызы каршылады. Кыз 16-17 яшьлек бер гүзәл икән. Аның хәрәкәтләрендә әле балалык кыланышлары бик нык сакланганнар. Кызны күргәч, Гөлрөх үз-үзенә: "Сабый бала икәнсең әле, ышаныч бар, синең белән сер берләштереп булачак", дип уйлап куйды. Һәм үзен югалтмастан: "И җир йөзенең назлы чәчкәсе, минем ардаклым Фәррах бану, сезне күрү бәхетенә ирешүем белән шатмын. Әткәгез мине үзенә кияү итеп сайлады. Мин аның теләген аяк аска сала алмыйм. Менә инде күзгә күз карашып, авызга авыз куеп, сезнең белән сөйләшим һәм аңлашым дип үз катыгызга килдем, балым. Максатым сезнең үз авызыгыздан чыккан сүзне ишеттү." Бу минутта Фәррах бануны мәхәббәт балын әле беренче башлап кына авызына капкан яшьләргә хас балачыл тыгылар басып алдылар. Аның бит алмасына әллә нинди кайнар кызыллык йөгерде. Кылаклары ахактай кызарып киттеләр. Уймактай җыйнак авызын, артыграк җәелгән иреннәрен кыюсыз калтырау баскандай булып сизелде. Аның талчыбыктай нечкә куллары ихтиярсыз рәвештә акрын гына күтәрелеп, Гөлрөхкә таба сузылдылар. Гөлрөх аларны шундый ук йомшак, тик бераз сазаганрак куллары белән каршылады һәм мөлаем елмаюлы иреннәрен тидереп башын күтәрде дә Фәррах бануга сораулы караш ташлады. Яшь кыз тамак төбенә килеп тыгылган ниндидер каты бер нәрсәне читкә этәреп маташкандай бер хәрәкәт ясап алганнан соң
Шахзада, миңа сезнең исемегез һәм егетләр күрке булуыгыз күптән билгеле иде. Сезне уйлап, йокламый уздырган төннәрем дә аз түгел. Бу минут минем күптәннән бирле үсеп яткан беренче мәхәббәт гөлемнең чәчкә аткан минуты. Мин синеке, син минеке булсаң иде. Менә минем теләгем дип. Артык кыюлануыннан үзе уялган бер кыяфәт белән Фәррах бану башын аска иде. Яшь кызның самимилеге Гөлрихка аерата йогынтылы тоелды. Ике күзен мөлдерәгән яшь каплады. Шул вакыт ул аякка басты да Фәррах бануның кара бөдрә чәченнән аналарча сыйпап маңгаеннан үпте. Фәррах бануга аның бу үбүе әллә ничек бик таныш, гүяки әнкәсе үпкәндәге сизем белән сугарылган кебек тоелды. Ул Кәбәрҗанның йөзенә яңа бер диккать белән күтәрелеп карады һәм аның ике бит алмасы буйлап тәгәрәгән яшь тамчыларын күреп гаҗәпсенде. Бу нинди күренеш дигән сорау алдында калды. Сеңлем, диде Гөлрих, оң кулын Фәррах бануның җилкәсенә куеп. Сиңа эш сиремне ачмый булдыра алмыйм. Мин бит сез уйлаган Кәмәрҗан шәһзадә түгел. Мин аның хатыны, Чин патшасының кызы Гөлрих ханша булам. Ничек инде алай? Я Раббым, мин яшь бер кызга нинди хикмәтләр күрсәтәсең дип, Фәррах бану утырган урыныннан кинәт сикереп торды да бер-ике адым артка чигенеп куйды. Ардаклым Фәррах бану дип, Гөлрих аңа якынрак килеп сүзендә дәвам итте. Бу вакыйганың сире тирән. Сөйләсәм, берничә көн һәм төннәр кирәк булачак. Мин сиңа аның кыскачасын гына әйтеп бирим. Кәмәрҗан белән без бер-беребезгә бер тамчы судай охшаганбыз. Әгәр дә без икебез дә бер үк төрле киемнәр киеп, янәшә бассак, безне берәү дә аерып ала алмаячак. Без хәзерге көндә минем илемнән аның иленә кайтып барабыз. Юлда зур маҗарага тап булдык. Кәмәрҗан югалып калды. Мин исә аның киемнәрен киенеп һәм кәрванга хуҗалык хокукын кулыма алып, үземнең Гөлрих икәнлегемне берәүгә дә белдермәстән Хаварзам шаһ хузурына кайтып барам. Ышанам ки, Кәмәрҗанны да эзләп табачакмын. Үзеңә мәгълүм, менә монда сезнең шәһәргә килеп төшү аркасында бик күңелсез вакыйгага очрадык. Сезнең әткәгез мине кияү итеп сайлады. Мин аңар иртәгә үземнең ризалыгым турында соңгы сүземне әйтергә тиешмен. Мин синең киңәшеңә мохтаҗмын. Җиһанның былбылы, сеңлем Фәррах бану. Үзеңә мәгълүм, әгәр дә мин әткәгезгә үземнең кем икәнлегемне ачсам, бердән алдакчы хатын дип ул мине астырачак. Икенчедән, ул да, шулай ук син дә бер хатынга гашыйк булучылар дигән көлкеле исем тагып калачаксыз. Ай, минем хәлем, ай, минем кара язмышым, дип уф орды Фәррах бану. Сеңлем, диде Гөлрих, кызның аркасыннан сөеп. Хәзер безгә бер генә юл кала. Кешеләр гадәтенчә эшләнә торган туй гадәтләрен уздырырга да, бөтен көчне салып, Кәмәрҗанны икәүләшеп табарга һәм туганнарча татулык белән бергә яшәргә. Ышанам ки, син моңа риза булырсың. Шушынды юлга бассак, шиксез
бәхетле гомер табачакбыз. Гөлрөх сүзеннән туктады. Берникадәр вакытка булар арасындагы әңгәмә тукталып, киселеп торды. Әйе, минем сөеклем Гөлрөх ханша, дип дәвам итте тынлыкны бозып Фәррах бану, һәм ханшага якын ук килде. Гомерең озын һәм химмәтле булсын. Фикерең тугры, сүзең дөрес. Барысы да син әйткәнчә булачак. Мин үземне синең кулга тапшырдым. Һәм синең намусыңа таянам. Булар шушы килеш серне беркеттеләр. Ходаклы патша зур туй тамашалар кырып, кызы Фәррах бануны Камәрҗанга никахландырды һәм патшалыгын да балаларына һибә кыйлып, тынычлык түшәгенә башын куйды. Башыңа төшсә, ата казга да сәлам бирерсең дигәндәй, Гөлрөх кияү исеме күтәреп, карт патшаның таҗын киеп, зур бер илгә патша булып калды. Уңлап, суллап, хакымын йөртә башлады. Мондагы маҗараның төп сере исә тик иш кешегә генә мәгълүм иде. Әйдә, булар үз юллары белән бара торсыннар, ә без Камәрҗан янына килик. Камәрҗан шитлеккә япкан кош кебек, әлеге картның бакчасыннан һич кая чыкмый ята бирде. 11 айны уздыру аңа 11 елдан да озаграк һәм авыррак тоелды. Аның күңелендә һәм телендә һәр минут мәгъшукасы Гөлрөх булды. Көннәрдән бер көнне бакчачы карт җимешләрен сатарга дип базарга китте. Камәрҗан гадәтенчә бакчага чыгып, бер агач төбенә утырды, күкне, анда йөзгән вак болытларны, ирекле очкан төрле кошларны тамаша кыйлып утыра-утыра татлы йокыга чумды. Бераздан соң күзен ачып җибәрсә, шушы агач башында теге Гөлрөх кәмәрен урлап киткән кошның бер ботакта утырганын күрде. Шул мизгелдә аның бик каты ачуы кабарды. Мине шундый авыр гырбәткә салучы явыз кош, син әле тагын килдеңме, дип сикереп торды да, кулына бер таш алып, агач башына үрмәләп менде. Башына ырыйм дигәндә генә теге кош очып китте. Ай, бәдбәхет! Тагын ычкындың бит дип, кулындагы ташны аның артыннан җибәргән иде, эләкмәде. Камәрҗан тирә-юнен караштыргалаган иде, шул ук агачның икенче бер ботагында шактый зур бер оя күрде. Бу мөгаен шушы мәлгунның ясы булса кирәк, диде дә анда үрмәләде. Күрде, оя төбендә үлем ачысы белән сызланып, теге кошның баласы ята икән. Ул: «Ай, ыруың үчкере, җир йөзендә нәселең калмасын», дип, ачу белән шушы кош баласын алып җиргә атты. Кошчык башы ташка туры килеп, ахыр сулуын алырга да өлгермәде, катып калды. Камәрҗан агач башыннан төште, канга бөркелеп яткан кошчык үләксәсен күтәреп алды, аның тәнендәге соңгы җылылыкны сизеп: «Үлдеңме? Анаңның явызлыгы, кымсызлыгы сине шушы хәлгә төшергәнен белми үлүең генә бераз үкенечлерәк. Шулай, ата-аналарының явызлыгы аркасында балалары михнәт чигү дигән нәрсә озак тарихлардан бирле сузылган бер нәрсә ул. Мин үзем дә, төптәнрәк уйлап карасаң, шуның корбаны.
Камәрҗан шулай сөйләнә, кышык үләксәсе тоткан килеш үзе дә белешмәстән бакча сукмагы буйлап атлый бирде. Туктале, нишләп соң мин бу үләксәне күтәреп йөртәм? Бер җиргә күмим үзен, диде дә бер агач төбенә барып туктады. Караса, бу бер корган агач икән. Эткә эт үлеме һәм эт урынында булырга тиеш. Моңа шушы кырган агач төбеннән дә лаеклы җай булмас. Камәрҗан шушы агач төбенә бер чокыр казымакчы булып, кулына көрәк алган иде. Күзе янә дә җирдә тынсыз һәм хәрәкәтсез яткан кышчыкка төште. Ни өчендер аның бүксәсе кирәгеннән артык зур, шешенгән төсле күренде аңар. Бу кабахәт бүксәсе шишеп үлгән булса кирәк. Анасы кымсыз моңа ни дә булса кирәкмәс әйбер ашаткандыр. Ярып карыймчы дигән уй Камәрҗанның башына килде һәм ул билендәге хәнҗәрен суырып алды да кышның бүксәсен ярып җибәрде. Ни күзе белән күрсен. Аннан мин сиңа әйтим. Гөлрух кәмәренә беркетелгән теге кыйммәтле якут ташы килеп чыкты. Камәрҗан башта моңа бик гаҗәпләнде. Соңыннан исә михнәт җәфа чиксәм чиктем. Әмма Гөлрух каршында йөз кызыллыгы кичерешеннән кытылдым дип бик куанда. Якут ташын элек бик нык юды, аннан Гөлрух хатирәсе итеп саклый торган ефәк кул яулыгына төреп, күкрәк кесәсенә салды. Кышчык үләксәсен чокырга ташлап, арлы-бирле күмде дә үзенә билгеләнгән бүлмәгә кереп бикләнде. Һәм биләүсәгә салынган ләниләрдә генә була торган тынычлык белән рәхәткә талды. Шушы вакыйгадан соң берничә көннәр үткәч, бакчачы карт тагын базарга киткән иде. Камәрҗан тагын бакчага чыкты. Инде күптәннән бирле кырып утырган бер агачны, бөтен бакчаның ямен китәреп тора ич бу дип, пычкы белән кисәргә кереште. Агач хәтта моның кисеп бетергәнен дә көтмәстән төбе тамырыннан ук ауды. Һәм аның урыныннан җир эченә таба бер ишек кебек нәрсә ачылды. Камәрҗан кызыксынып шушы ишекне ачкан иде. Ни күзе белән күрсен, анда мәрмәрдән ясалган 100 дәнә шүлмәк утыра. Һәр кайсының авызы бик таман итеп капланган. Берсен кичкә белән ачып караган иде. Алтын кома килеп чыкты. Икенче һәм өченчеләрен дә ачты. Шул ук алтын кома икән. Шуннан соң бу бер яшерен хәзинә икән. Бәлки картның үзенекедер дип чыкырдан чыкты. Ишекне ябып, җир белән каплады да икенче бер эш белән шөгыльләнде. Менә карт та базардан кайтып бакчасына чыкты. Я, кәефләр ничек, гүзәл егет? Хөрбәт моңсулыгы бик борчымыймы? Зарар юк. Яшьлегеңдә михнәтне күбрәк татысаң, картлыгыңны тыныч үткәрерсең. Йөргән таш шомара, яткан таш бәсәрә дигәннәр картлар. Менә озакламый көймәчеләр кузгалачаклар, син дә шулар белән китәрсең дә җан сөйгәнеңә җитеп кавышырсың дип Камәрҗанны юатты карт. Рәхмәт, бабай, яхшы теләгегезгә. Дөрес әйтәсез. Җәфаны чикмәгән адәм сафаның кадерен белмәс дигәннәр. Зарар юк. Бераз татып карыйк әле михнәт шәрабында. Мин әле сезгә яңа хәбәр әйтмәкче булган идем, диде Камәрҗан. Баш өсте кадерлем, әйтегез, сезнең шатлык һәм кайгыгызны уртаклашырга мин әзермен.
Гади бер бакчачының һәр кайчанда шундый мөлаем, кешелеклелек белән сугарылган сүзле булуына Камәрҗан кайчагында гаҗәп сеңгәләп тә ала торган иде. Бу юлы ул үзендәге уйны яшереп кала алмады. Бабакаем, гомерең озын һәм тыныч булсын. Син мондый саф күңеллелекне ничек һәм кайдан кәсеп иттең? Дип картка сорау бирде. Мин энем матурлап сөйләп бирә алмыйм. Тик шунысын гына әйтәм сиңа. Менә мин шушы кыргый халык белән үз гомерем буена күрше булып яшәдем. Шулардан күргән җәбер-җәфалар, аларның кешелексезлекләрен үз җилкәмдә татулар минем намусны тәрбияләде. Кыскасы, мине кешелекле булырга өйрәттеләр. Әгәр дә мәгәр син монда миңа килеп очрамаган, минем бакчама кереп сыенмаган булса, Алла күрсәтмәсен, бу вандаллар сине эштән чыгарган, намусыңа тукынган, хәтта үзеңне эт баласы урынына утырып ташлаган булырлар иде. Син үзең төп кайсы халыктан соң? Дип сорады Камәрҗан. Минем, диде карт, төп илем моннан шактый ерак. Итил, Чулман дәрьяларын, бәлки беләсездер, безнең борынгы бабайлар шушындагы халыклар нәселеннән. Безне Русиялеләр дип атыйлар. Алай икән, аңладым. Рәхмәт, бабай, мең яшә. Инде мин сезгә әлеге хәбәрне әйтим. Мин бүген әнә шундагы бер кырган агачны кисә башлаган идем. Ул үзе ауды да китте. Һәм шунысы гаҗәп ки, астыннан бик бай казна килеп чыкты. Анда берничә чүлмәк алтын комы бар. Рәхим итегез, мин сезгә ул казнаны күрсәтим. Камәрҗанның бу хәбәрен ишеткәч, карт елмаеп һәм сабыр гына тавыш белән: "Углым, минем балам чагам, мирасыма ия булып калырдай бер кемем дә юк. Һәм мин ул чаклы байлыкны үз гомеремдә файдаланып та өлгерә алмаячакмын. Син тапкансың икән, үзеңә булсын. Мин аңа мохтаҗ түгел. Тик шунысы бар. Син аны моннан ничек алып китәрсең икән?" диде. "Ул байлык миңа да үземә генә күп булачак. Мин аның барсын да төяп китә алмаячакмын. Әмәлен табарбыз. Алып китәрсең. Тик урынсызга әрәм-шәрәм итәргә генә булмасын. Бигрәк тә синең шикелле ил кешесе булган адәмнәр кулына кергән казна малы, ул тулысы белән ил, ватан, халык кирәк ярагына, аның файдасына тотылырга тиеш. Әгәр дә син аны җилдән килгән, җилгә китсен дип тотачак булсаң, аның әнә шул күмелгән урынында ятуы хәерлерәк." "Сүзең тугры, хөрмәтле картым. Бүгенге көндә минем өчен мал кайгысы түгел, баш кайгысы зуррак әле", диде Камәрҗан. "Җайларбыз. Башың да исән сау булыр. Тапкан казнаны да үзең теләгән нәфсең туйганча алып китәрсең. Минем белүемә караганда, бу араларда сезнең илгә көймәчеләр мал төяп китәчәкләр. Шуңа әзерләнү мәслихәт булыр. Әнә шушы сарайда минем бик мәхкәм итеп эшләнгән әрҗәләрем бар. Шуларның асларына әлеге алтын комны, өскел эшләренә исә менә шушы бакчада үсеп яткан зәйтүн җимешен салып тутырырга кирәк булыр.
күтәреп, төшереп йөртергә дә ипле булыр. Кешеләргә шикләнергә урында калмас. Картның бу киңәшләрен колакка алып, Камәрҗан сәфәргә әзерләнә башлады. Һәм берничә көн тоташтан эшләп, 100 әрҗәнне тутырып та куйды. Бер көнне кимәчеләр янына барды. Аларның юлга чыгарга әзерләнүләрен белгәч, башлыклары белән сөйләшеп, үзенең 100 әрҗә зәйтүнен китереп тапшырды. Көймә бүген яки иртәгә китәчәк, тик җайлы юлаучы юлдаш җил генә көтеп ята иде. Менә шулай көтеп ятканда төнлә белән юлаучы җил өреп көймә китеп тә барды. Көймәчеләр ашыгып китү сәбәпле Камәрҗанны чакыртырга оныттылар. Шулай итеп, ул тагын утырып калды. Төягән маллары китте. Шаһзадә бу хәлне күреп бик зур кайгыга төште. Хәтта үзен үзе һәлак итү дәрәҗәсенә җиткән иде. Әмма бакчачы картның үгет-нәсихәтләре аны тынычландырдылар. Камәрҗан бакчачы картның өендә сабыр итеп тора бирсен, без көймәчеләр артыннан барып карыйк әле. Җил җае туры килеп, көймәчеләр берничә көн эчендә Басра шәһәренә, ягъни Гөлрух патшалык итеп яткан калага килеп җиттеләр. Гөлрух читтән килгән һәрбер кешене үзенә чакыртып, Камәрҗан турында сорашып тора иде. Безгә таныш көймә килеп туктау белән, аның башлыгында Гөлрух катына алып киттеләр. Гөлрух сораша торгач, көймә башлыгы булай диде: Бик ашыгып китәргә туры килгәнлектән, бер мусафирыбызны онытып калдырганбыз. Көймәбездә исә аның 100 әрҗә зәйтүн җимеше килде. Ул малны безнең уебызча хәзинәбездән алып сатарга һәм җыелган акчасын дәфтәргә теркәп, минем кулыма бирергә иде. Мин аны кайткач иясенә тапшырыр идем. Гөлрух аңар: Ул зәйтүннәрне үзем карыймчы, хәзер үк миңа бераз китертегез дип боерды. Көймә башлыгы чыгып китте. Бер сәгать вакыт үтмәде, Гөлрух алдына бер табак зәйтүн җимешен китереп тә куйдылар. Ул аларны берәм-берәм алып карый башлаган иде, һәр кайсысының өстен алтынга охшашлы ком сыман тузан каплаган икәнен сизеп алды. Тукта, монда ниндидер бер хикмәт булырга тиеш дип үз алдына уйланып торганнан соң, ул зәйтүннәрнең барысы да бергә китерелсен диде. 100 әрҗә зәйтүнне китереп тә куйдылар. Гөлрух хезмәткәрләрен кушып, әрҗәләрнең барысын да ачтырды, зәйтүннәрне айрым савытларга бушаттырды. Шул вакыт ни күзе белән күрсен, әрҗәләрнең берсеннән үзенең Камәрҗанга бүләк иткән кыйммәтле яулыгына төргән килеш, теге югалган кәмәрендәге якут ташы килеп чыкты. Бу күренеш аңар зур шатлык һәм өмид бирде. Ул шул ук сәгатьтә теге көймә башлыгын янә чакыртып китертте дә, аңар: Синең бу зәйтүннәреңнең иясе нинди кеше? Аның төсе, кыяфәте, гомумән торышы ничек дип сораштыра башлады. Көймәче аңар ул кешенең нинди икәнлеген сөйләп бирде. Гөлрух белде ки, ул мусафир, Камәрҗан икән. Шунда ук көймәчегә: Менә шушы әдәмнәр белән бар да, бу сәгатьтә көймәгездә булган барлык малыңны бушат һәм һәр берсенә мөһер сугып, хәзинәгә тапшыр. Үзең буш көймәгә утыр да, әлеге онытып калдырган мусафирыңны тиз көндә монда китереп җиткер. Әгәр дә син шул эшне үтәсәң,
азат буласың, һәм бездән күп бүләк алачаксың. Инде булдырмыйсың икән. Ул чагында сиңа бик зур җәза һәм үлем булачак. Үзеңне дә, кимәңне дә, шулай ук бөтен малыңны да утка атачакмын, диде. Көймәче баш өсте дип Гөлрихның буйрыгын кабул итте. Бәхеткә каршы, шул ук көнне юлаучы җыя чыгып, көймәче үз иленә кайтып китте. Ул бик тиз арада кайтып та җитте. Һәм теге бакчачы улы, ягъни Камәрҗан катына барып, вакыйганы сөйләп тә бирде. Камәрҗан бакчачы карт белән туганнарча аерылышып, көймәгә утырды. Шунда ук тагын юлаучы җил чыгып, булар кузгалып та киттеләр. Һәм 12 тәүлек дигәндә Басра каласына барып та җиттеләр. Гөлрих шаһ бигрәк тә соңгы көннәрдә һәр минут диярлек дәрья өстендәге хәрәкәтне күзәтеп, чит илләрдән килгән көймәләрне тикшертеп, аларның каян килгәнлекләре, мусафирлары кемнәр булу турында мәгълүмат алып тора иде. Камәрҗаннар көймәсе Басра каласына җитеп, суга ләңгәрне салып туктарга да өлгерә алмады. Гөлрихның кешеләре килеп җиттеләр дә бакчачы улын патша сараена алып та киттеләр. Камәрҗан, монда тагын ниләр күрәсем бар икән дип, юл буена куркулы уйлар белән килде. Менә аны зур һәм зиннәтле бер сарай эченә китереп керттеләр. Гөлрих үзенең мәхшукын тәхеткә утырган килеш каршылады. Ләкин чыдамы җитмәде. Камәрҗанны күрү белән көчле тойгыга бирелеп, хушыннан язу дәрәҗәсенә якын хәлгә килде. Хәтта иренә утыр дип тә әйтә алмады. Тик кулы белән генә ишарә кылды. Камәрҗан күрсәтелгән урынга барып утырды һәм ят бер җирдә калган кешедәй үзенең кайда икәнлегенә төшенә алмыйча хәйранга калды. Гөлрих үз-үзен кулга алып, каенатасы Ходакылы шаһны чакыртып китерде һәм аулак бер бүлмәгә алып керде. Бакчачы углын да шушы бүлмәгә кертеп утырттылар. Булар янына Фәррах бануның да керүен үтенделәр. Шуннан соң Гөлрих зур ихтирам белән карт патша Ходакылы алдына килеп тезләнде дә: "Сез мине гафу итегез. Мин моңарчы сезгә яшерен булган серләрне инде ачарга тиешлемен" дип, вакыйганы сөйләргә керешкән иде. Камәрҗан йокысыннан сискәнеп уянган кешедәй хәрәкәт ясап: "Бакча, бу минем мәхбүбәм Гөлрих ич" дип муенына сарылды. Булар икесе дә хушларын югалттылар. Сарай хезмәткәрләре 77 төрле гөл сулары китереп сипкәч кенә аңнарына килделәр. Ходакылы шаһ бу күренешкә хәйран булды. "Афарин, кызым Гөлрих! Мин синең тулы гакыллы, оста итеп эш йөртә ала торган, чыннан булдыклы хатын булуыңны котлыйм. Без сине Камәрҗан шаһзадә дип белеп, үзебезгә кияү иткән һәм патшалык таҗыбызны сиңа ук тапшырган идек. Карарыбыздан дүлмибез. Кияүбез һәм таш иябез һаман да Камәрҗан булып калачак. Тик үтенечем шул гына, минем кызым Фәррах бануны үзегезнең туганыгыз итеп саклагыз" дип сүзен тамамлады. "Рөхсәт итегез минем атамнан да олуг итеп санаган шаһым Ходакылы җәнапләре,
һәм минем җанымнан кыйммәтле Камәрҗаным, Фәррахбану белән бер тән һәм бер җан булып яшәячәгебез турында безнең антларыбыз, вәгъдәләребез беркетелгән инде. Ышанабыз ки, хөрмәтле шаһзадә безнең теләгебезгә каршы килмәс. Баш өсте, диде Камәрҗан, аякка басып. Мин дә үземне бәхетле саныйм, дип, Фәррахбану торып, иң элек Камәрҗанның, аннан соң Гөлрөхнең кулларын кысты. Шуннан ук туй бәйрәме башланды. Фәррахбануны Камәрҗанга никахладылар. Камәрҗан белән Гөлрөх арасындагы төс охшашының көчле, һичкем айыра алмаслык булуы сәбәпле халык бу кыссаны аңламады, сизмәде. Бу вакыйга хан сарае эчендәге берничә кеше арасындагы яшерен сер булып калды. Гөлрөх белән Фәррахбану арасындагы дуслык вәгъдәсе көннән-көн ныгый барды. Булар икесе Камәрҗанның ике күзе булып әверелделәр. Көннәр үтеп тора торгач, бер үк көнне, хәтта бер үк сәгатьтә бу ике ханшаның икесе дә берәр угыл дөньяга китерделәр. Бу ике солтанның туу шатлыгы итеп, бөтен ил 40 көн буена бәбәй туе уздырды. Гөлрөхтән туган угылга Асыл, Фәррахбанудан туганына Насыл исеме куштылар. Бу ике угланны тигез тәрбия һәм кадер-хөрмәт биреп үстерделәр. Буларның һәр икесе дә 18 яшькә җитеп, аталарының ил белән идарә итү эшенә булыша башладылар. Бире Камәрҗанның уң ягыннан, икенчесе сул кул ягыннан урын алдылар. Гүяки аның байлыгының ике канаты булдылар. Камәрҗанның Илкәм исемле бер вәзире бар иде. Әбу Җаһил сыман бер әдәм иде. Бу шәһзадәләрнең дәүләт эшенә катнашуларына борчылып, ул һәр ике шәһзадәне берәр сәбәп белән читкә җибәрүне уйлап йөри иде. Максатына ирешеп, ул Гөлрөхтән туган шәһзадәне Чин шаһы тарафына һәм Фәррахтан туган шәһзадә Насылны Шыжах шаһ тарафына сәяхәткә җибәрде. Каюм Насыри әкиятләре. Шаһзадә Асыл кыссасы. Әлеге вәзирнең фитнәсе белән Шаһзадә Асыл сәяхәткә җыена башлады. Ул үзенең бабасы Чин падишаһы тарафына юнәлмәк булды. Юлда көннәрне шат һәм бәхетле үткәрү өчен ул хәзинәдән кыйммәтле бүләкләр бирүләрен үтенде. Шул бүләкләрне алырга дип хәзинәгә кергәндә, корыштан ясалган бер сандык күрде. Сандык өстенә алтын белән бу сандыкта бүләкләр һәм бик сирәк очрый торган борынгы әйберләр саклана. Дөнья хәзинәсе дә ул бүләкләргә тиң була алмас дип язылган иде. Шаһзадә сандыкта язылган сүзләрне укыгач, аны үз бүлмәсенә алып килде. Аулакта ялгыз хәлендә ул сандыкны ачып җибәрде. Эчендә гаҗәеп бизәкле бер тартма күрде. Ул тартма эченнән тагын бер кечерәк тартма килеп чыкты. Тартма эчендә
бакырдан ясалган бер мөһерле йөзек бар иде. Бәһасенә караганда, 1 тиенлек яки 2 тиенлек нәрсә. Бу ни хикмәт булыр дип, шаһзадә бик гаҗәпләнде. Ләкин бу эшне берәүгә дә фаш кылмады. Берничә көннән соң сәфәр кимәсе әзер икәнен хәбәр иттеләр. Аталары белән саубуллашып, шаһзадә Чин патшалыгы тарафына сәфәргә чыкты. Кимә белән 10 көн киткәннән соң каршы яктан җил купты. Диңгез өстендә тау-тау дулкыннар уйнады. Кимә җимерелеп, Сәгыйд исемле бер хезмәткәре белән шаһзадә асыл гына бер тактага ябышып исән калдылар. Дулкыналарны бер утрауга китереп ташлады. Булар ярга чыктылар. Төрле җимеш агачлары белән капланган гүзәл бу утрау җәннәт кебек бер җир иде. Ләззәтле җимешләре белән тамак ялгап, татлы сулары белән сусауларын кайтарганнан соң, бер гүзәл урынга ятып йокладылар. Иртә белән шаһзадә йокысыннан уянганда, хезмәткәре Сәгыйдне янында тапмады. Бу кая китте икән дип, ары йөгерде, бире йөгерде, чакырып та карады. Һич җавап бирүче булмады. Бер биек агач башына менеп, тирә-якка күз салса да, Сәгыйдне күрмәде. Икенче бер тарафка әйләнеп караганда, бер биек сарай күрде. Тукта, барып күрим әле дип ашыгып, сарай янына китте. Күрде ки, бөтен ягы җәүһәр һәм зөмрөд белән бизәлгән, гөмбәзләре мәрҗән һәм төрле җәүһәр белән зиннәтләнгән, 4 кыймасы мәрмәрдән, капкасы алтын көмеш белән капланган. Ишеге 5 путтан да ким булмаган алтын йозак белән бикләп куелган. Шаһзадә бу сарайның 4 ягын кат-кат әйләнеп карап чыкты. Сарайның эченә керә торган юл таба алмыйча, яңадан капка алдына килеп туктады. Бу нинди гаҗәп йозак икән дип, кулы белән тотып карыйм дигәндә, кулы тигәч, йозак акбурдан ясаган нәрсә шикелле кыелды да төште. Капка 2 якка ачылып китте. Эшкә кирип карау теләге зур булса да, берәр кеше күренмәс микән дип, шаһзадә курка гына 2 сәгать чамасы як-ягына каранып торды. Һич кем күренмәгәч, баскычтан югары күтәрелеп, 40-50 бүлмә үткәннән соң, зур бер залга килеп чыкты. Бу залның үзен һәм андагы җиһазларны тасвирлый башласаң, бер китап язарга туры килер иде. Кыскасы шулдыр. Бүлмәнең уртасында олы табын. Фарфор савытлар хәзер генә пешерелгән нәфис азыклар белән тутырылган. Төрле җимешләр һәм шәрәпләр табынга тезелгән. Алтын таз эчендә алтын комганнар һәм алар янына кардан да ак нәфис тастымаллар куелган иде. Шаһзадә һич тартынмыйча һәм чирканмыйча табынга барып утырды да, туйганчы ашады, туйганчы шәраб эчте. Соңыннан кулларын юып, тирә-яктагы бүлмәләрне тикшерергә кереште. Карап йөри торгач, тагын бер гаҗәп бүлмәгә барып юлыкты. Бүлмәнең нәкъ уртасында, җәүһәрләнгән тәхет өстендә, бер гүзәл кыз ята. Килеп озак кына кызның гүзәллегенә сокланып карап торды. Уятыр өчен шыбырт кына дәшеп караган иде.
Кыз уянмады. Кычкырыбрак дәшеп карады. Кыз уянмады. Кул белән кагылып уятырга ярамас. Тукта. Үзе уянганчы сабыр итим дип, кызның уянганын бераз көтеп торды. Шулай утырганда, диварда бер язу күрде. Алып укырга теләп барып кул тидергән иде. Теге йозак шикелле бу язуда уалып, шалтырап идәнгә кыелды. Шунда ук кыз уянып сикереп торды. Бүлмәдә Шаһзадәне күргәч, исе китеп: "Син кем? Монда ничек кирдең? Ул язуны ник баттың?" дип сорады. Шаһзадә үзенең кем булуын, нинди бәләләргә юлыгуын, капкадагы йозакның һәм дивардагы язуның ничек бозылуын һәммәсен сөйләп бирде. Кыз берникадәр вакыт башын түбән иеп уйга калды. Хайран булып Шаһзадәгә: "Бу сөйләгәннәрең һәммәсе акыл җитәрлек нәрсә түгел. Чөнки бу утрауда адәм баласының 1 минут яшәү ихтималында күз алдына китерү мөмкин түгел" диде. Шаһзадә дә кызның кем икәнен сорады. Кыз булай дип җавап кайтарды: "Сәрәндип патшасы Габдесаматның кызы Шивазадәмен. 14 яшымда идем. Бакчада җарияләрем белән сәйер итә идем. Җиннәр патшасы һавада очып барганда күреп, миңа гашыйк булган. Бакчадан җарияләр арасыннан мине алып китте. Бу утрауга китерде. Менә 3 ел инде ул мине үзенә хатынлыкка үгетли. Үлемгә риза булып, тәкъдимен кабул итмәгәнем өчен сихер белән мине шул хәлдә йокыга салып китә. Ай сайын бер мәртәбә килеп, син ваткан язуны кузгатып, мине йокыдан уята. Ялвару, ялыну сүзләре белән миннән ризалык сорый. Кабул итмәгәч, яный, куркыта да тагын калдырып китә. 3 ел инде мин бичара әнә шундый хәлдә. Күпме вакыт йоклаганмындыр, белмим, ләкин тиз арада ул килер дип уйлыйм. Синең монда булганыңны, язуны ватканыңны күргәч, һичшиксез икебезне дә юк итәчәк." Булар куркышып, ничек качып китү турында уйланып торганда, кинәт сәрсәр җиле кебек шаулап, гөрләп, бер кара болыт кояшны һәм күк йөзен каплады. Кыз ах-вах итеп "Килде" дип кычкырды да хуштан язып йыгылды. Шаһзадә дә җаныннан өмид үзеп, иманын укый башлады. Ул арада өстенә патшалар киеме, башына таш кигән гыйфритләр патшасы килеп керде. Кергәч тә Шаһзадәгә күзе төште. Бизгәк тоткан кеше кебек, дер-дер калтырап: "Әфәндем, зинһар, һәлак итмә, җанымны кыйма, мурдар канымнан кич" дип зар-зар йыглый башлады. Шиксез куркудан аның селкенергә дә тәкате калмады. Шаһзадә һәм кыз бу хәлгә хайран булдылар. Шаһзадә көчле рухлы, гайрәтле, баһадир адәм иде. Гыйфритләр патшасы каушаганын күргәч: "Канымнан кич дисең, син миңа нинди начарлык эшләдең?" дип сорады. Гыйфритләр патшасы: "Әфәндемә начарлык эшләргә минем ни хакым бар? Алла сакласын. Бер мәртәбә генә каршылык күрсәтсәм дә утка янып китим. Бармагыңдагы изге йөзек белән ант итеп әйтә алам. Бу кызга карата да явыз ниятем юк иде. Гашыйк булуым сәбәпле генә аны бу сарайга китердем. Тиңсез мәрхәмәтегезне күрсәтеп, гөнаһымны гафу итегез. Әмерегезгә буйсынырмын. Берәр хезмәтегез яисә боерыгыгыз булса, мин хәзер
Үл дисәгез, үләргә риза. Хәзинәдәге тартмадан табып алган бакыр йөзектә берәр хикмәт бардыр. Йөзектә Сөләйман пәйгамбәр мөһере бардыр. Бу хәл шул йөзек хәсиятеннәндер дип уйлады шаһзадә. Гыйфриттән ул Сәгыйд хәбәрен сорашты. Гыйфрит: «Хәбәрем юк, әмма әмрегез булса барып эзләп карыйм», диде. Шаһзадә әмре белән Гыйфрит Сәгыйдне эзләргә китте. Шатлык һәм куанычыннан кыз килеп, шаһзадәнең аягыннан үпте. Шаһзадә дә кызны юатып, бер сәгать чамасы баштан үткәннәрен сөйләшеп, дәртләрен уртаклаштылар. Ул арада Гыйфрит килеп, Сәгыйдне арыслан һәлак кылганын хәбәр итте. Шаһзадә Сәгыйднең вафатына кайгырып бик йыглады. Гыйфрит шаһзадәнең мәрхәмәтле һәм миһербанлы икәнен күреп, Шивазадә белән икесенең кулларын үпте һәм: «Әфәндем, 300 елдан бирле Гыйфритләрнең патшасымын. Соңгы вакытларда Гыйфрит хөкемдарларының кайберләре миңа буйсынмый башладылар. Бу кылыгызны яңадан аларга хаким итеп билгеләсәгез икән», дип ялварды. Шаһзадә Гыйфриттән: «Син кайсы мәзһәптән, исемең ничек?» дип сорады. Гыйфрит: «Мәзһәбем әһле ислам мәзһәбедер. Исемем Шәмхаил», дип җавап кайтарды. Шаһзадә: «Сине хаким итеп билгеләүнең тәртибе ничегрәк булырга тиеш?» дип сорагач, Шәмхаил: «Әфәндем, Бабил солтаны Тайяр шаһның Җәвалә исемле бер угылы бар. Аны мин үз балам кебек тәрбия кылдым. Кичә һәм көндез хезмәтегезгә әзер торсын өчен шуны сезгә тапшырам», дигәнендә, гүя ишек артында гына торгандай, бүлмәгә бер матур егет килеп керде. «Менә, әфәндем, әгәр бу егеткә буйырсагыз, ул барлык җен-пәри башлыкларын шундук җыеп китерер, башка йомышларыгызны да үтәр», диде. Шаһзадә әмер бирде. Күз ачып йомганчы җен-пәриләрнең башлыклары җыелдылар да. Гыйфритләр, пәриләр түбәнчелек һәм әдәп саклаганы хәлдә саф-саф булып тәхет алдында басып торалар. 12 иклимнең сылтаны анда җыелган иде. Башларында таҗлар. Шаһзадәнең килгәнен күрү белән шундук сикерешеп тордылар. Шаһзадә шундый боерык бирде: «Байтактан бирле Шаһин шаһыгыз булып торган Шәмхаил шаһны яна сезгә патша кылып билгеләдем. Сез аңа буйсынырга тиеш. Шул әмеремә буйсынып, аны яңадан патшалыкка кабул кылыгыз. Аның буйрыкларына каршылык күрсәтмәскә вәгъдә бирегез», дигәч, һәммәсе бердән баш өсте дип җавап кайтардылар. Шаһзадә әмер итте, бер тәхет китерделәр. Шаһзадә Шәмхаилгә утыр дип ишарәт кылды. Шәмхаил Шаһзадә алдында җир үбеп тәхеткә утырды. Пәриләр, җеннәр һәм гыйфритләр төркем килеп Шәмхаилгә итагать белдерделәр. Шаһзадә шундый буйрык язды: «Мин Сөләйман пәйгамбәр мөһеренең варисы Шаһзадә Асыл барлык җиннәргә һәм гыйфритләргә хаким, әмир һәм баш шаһиншаһ итеп Шәмхаилне билгеләдем. Бу әмремне телгә алынган төркемнәрнең
һәммә башлыклары кабул итсеннәр. Әгәр Шаһиншаһ вафат булса, сылтанат олы углына калсын. Бу шартка каршылык күрсәткәннәр ошбу изге йөзек хөрмәтенә утта яндырылыр. Вәссәлам. Йөзектәге мөһерне басып, шаһзадә язуны Шәмхәйлгә тоттырды. Аның әмере белән хатны бу мәҗлескә кычкырып укыдылар. Һәммәсе ишетеп, баш өсте дип җавап кайтарды. Аннан соң Җәвәлә шаһзадәне шатландыргыч, хуш һавалы бер сарайга алып килде. Бераз ял иткәч, бер чибәр пәри килеп, шаһзадәдән Шәмхәйлне кабул итүен үтенде. Рөхсәт бирелде. Шәмхәйл шаһларны тәбрикләү әдәбен җиренә җиткереп, шаһзадә каршына килеп утырды. Әфәндем, кылыгызның ватаны Җәблиқа шәһәре иде. Шунда рәхим итсәгез икән. Юк, башта Шивазадәнең хәтерен табыйк. Максатым, башта аны үз кулым белән әтисенә тапшырудыр. Аннан сезнең шәһәрегезгә юнәлербез. Әфәндем, Сәрәндип иле әдәм йөреше белән моннан 6 айлык юл. Сәрәндиптән Җәблиқага 3 еллык ара. Әмма безгә Сәрәндип 20 минутлык юл. Аннан Җәблиқага ярты минутта барып җитә алабыз. Рөхсәтегез булса, сәфәр кирәкләре әзер. Җәблиқа шәһәренә барып 3 көн торып, аннан Сәрәндипка китәргә карар иттеләр. Җәблиқада 3 көн кайф-сафа кылдылар. Аннан соң шаһзадә Шәмхәйлне чакырып, Шивазадә өчен бер ат һәм үзе өчен яңа бер ат хәзерләргә боерды. Әле генә биредә булып, кинәттән Сәрәндипка барып күрүне теләмимен. Юлаучылар кебек, шәһәрдән шәһәргә күчеп, Сәрәндипка көн яктылыгында барып күрүне теләр идем, дигәч, Шәмхәйл һәммәсен шаһзадә әйткәнчә эшләде. Шәмхәйл белән саубуллаштылар. Җәвәлә атның тезгененнән тотып, Сәрәндипка таба сәфәргә чыктылар. Барып җиткәч, шәһәр читенә туктап, шаһзадә Җәвәләне Сәрәндип солтаны Габдесаматка сөенче алырга җибәрде. Җәвәлә бер хезмәткәр кыяфәтенә кереп, патша сарайына сөенечле хәбәр китерде. Капка сакчылары хәбәрне патшага җиткерделәр. Патша илчене кертергә рөхсәт бирде. Әфәндем, 2 елдан бирле югалып торган кызыгыз Шивазадәнне бер егет коткарып, кадер-хөрмәт белән шәһәрегезгә алып килде. Үзе шәһәр тышында калып, мине рөхсәт сорар өчен сезгә җибәрде. Бичара патша бу хәбәрне ишеткәч, бер утырды, бер турды, бер кычкырып йыгылады. Шундук хакимнәр һәм вәзирләр җыелып, төркем гаскәр белән кызны каршыларга чыктылар. Шаһзадә асыл атыннан төшеп, Габдесамат солтанга каршы барды. Шивазадә дә чатырыннан чыгып, әтисенең аягына йыгылды. Аягын үбеп, ачы аваз белән шундый каты йыгылады ки, язып аңлату мөмкин түгел. Аннан соң кузгалып шәһәргә керделәр. Әнисе белән очрашып, икесе дә гаять йыгылаштылар. Әнисе баштан кичкәннәрне сорашкач, Шивазадә үзен җен алып киткәнен, бер сарайда бикләп тотканын һәм Басра шәһәре патшасы Камарҗанның углы Шаһзадә асыл бер сәбәп белән ул сарайга килеп, җиннәрдән коткарганын бәйнә сөйләп бирде. Бичара Габдесамат патша
бердән-бер булган газиз кызы белән күрешкәч, бар хәсрәтләре шатлыкка әйләнеп, бөтен көче белән шаһзадәнең күңелен табарга тырышты. Шул рәвешчә берәр ай үткәч, бер көн патша, хатыны, Шивазадә өчесе бер җирдә утырганда, патша Шивазадәгә киңәшеп: «Кызым, бу шаһзадәгә без мәңге бурычлы. Гакылым җитми, аны ничек кенә ризалатырбыз? Кыскасы, мин сине һәм таҗ тәхетемне шаһзадәгә тапшырыр идем. Син ни әйтерсең?» диде. Шивазадә елмаеп: «И кадерле әтием, синең таҗ тәхетең шаһзадә каршында тары бөртеге кадәр дә тормый. Һәм мин кылыгыз да, аның кулына су салырга да ярарлык түгелмен. Исәпсез-хисапсыз җарияләре бар. Берсенә дә илтифат итмәгәнен үзем күрдем. Хәтта бу турыда аңа әйтү дә урынсыздыр. Үзеннән киңәш сорагыз», диде. Солтан Габдусамат шаһзадә янына килеп, аулакта шул хакта сүз кузгатты. Әмма шаһзадә: «Әфәндем, сезнең хәер-фатихагыздан башка миңа берни кирәкми» дигән сүзләр белән генә чикләнде. Шуннан соң патша шаһзадәгә сирәк очрый торган бер гаҗәп нәрсә күрсәтмәкче булды. Алар бер бакчага керделәр. Бакчаның артында җир астына төшә торган бер чуян ишек бар иде. Куеныннан бер ачкыч чыгарып, патша ишекне ачты. Җир астына 12 баскыч түбән төштеләр һәм гөмбәзләп ябылган бер бинага килеп керделәр. Бүлмә уртасында асыл ташлар белән бизәлгән, буе иңе 15 терсәк зурлыгында бер күл бар иде. Ул күлнең эче җәүһәр, алмаз, зөмрөт, лагыл һәм кызыл якут белән туп-тулы. Бу асыл ташларның иң начары да дөньяда бик сирәк очрый торган нәрсә иде. Күл тирәсенә 10 дәнә өстәл куелган. Өстәлләрнең берсеннән кала, һәр өстәлгә берсеннән берсе гүзәлрәк сурәт утыртылган. Габдусамат шаһ шаһзадәдән түбәнчелек белән бу хазинәне кабул итеп алуын үтенде. Шаһзадә: «Ярый, бу хакта чыккач сөйләшербез», дип җавап кайтарды. Сарайга кайткач, шаһ үтенечен тагын кабатлады. Шаһзадә сүзне икенчегә борып: «Солтаным, ул бүлмәдә өстәлләр 10 булып та, ни сәбәптән алардагы сурәтләр 9 гына? Әллә берәр сурәтне кемгә дә булса бүләк иттегезме?» дип сорады. Шаһ: «Шаһзадә әфәндем, аның сәбәбе гаҗәп бер хикәяттер», диде. Шаһзадә ул хикәятны сөйләвен үтенде. Габдусамат шул хикәятне сөйләп бирде.
Каюм Насыйри әкиятләре. Шаһзадә асыл кыссасы. Сәрәндип шаһы Габдесамат кыссасы. Габдесамат хикаятны башлап, мин шушы Сәрәндип солтаны мәрхүм Мортаза шаһның угылымын диде. Әтием вафат булганда 21 яшьтә булып, солтанлык тәхетенә утырдым. Ил белән идара итүдә тапкырлык, иҗтиһад күрсәтергә тырыштым. Бер кичә яныма әнием килеп, улым, әтиеңнең сиңа васияте бар. Вакыты җитмичә сөйләмә дип миңа әйтеп калдырган иде. Васиятен үтәргә ант ит диде. Ата-ана баланы ярамас эшкә юламас дип мин ул васиятне үтәргә ант иттем. Әнием мине кулымнан тотып, шушы без күргән хәзинә бүлмәсенә алып барды. Малның күплегенә хайран калдым. Әлеге буш өстәл өстендә атам кулы белән язылган бер хат күрдем. Алып укыдым. Анда: "Угылым, бу васиятемне җиренә җиткермәсәң, кыямәттә 2 кулым якыңда булсын. Моннан Мисырга барырсың. Рум иле мәйданында, Әрдәбил чишмәсе якынында Шәйх Мөбарәк дигән бер мөхтәрәм зат бар. Гөлүме сарайыр, ягъни яшерен гыйлемнәрне белүчедер. Бу хәзинәнең һәммәсен сиңа ул бүләк итте. Аягына йөзең сөртеп, түбәнчелек белән бу 10нчы өстәлнең сурәтен сора. Ул сурәтнең баһасы бәлки калганнарының һәммәсенә бәрабәр булыр. Ул 10нчы сурәтне кулга төшермичә тәхетемә утырсаң, миңа гөнаһлы булырсың" дип язылган иде хатта. Атамның шул сүзләренә буйсынып һәм 10нчы өстәлгенә сурәтсез тормасын диеп, сәфәр мәшәкатьләрен өстемә йөкләдем. Вәзиремне урынбасарым итеп билгеләдем дә Мисырга юнәлдем. Мисыр шәһәренә җитеп, Шәйх Мөбарәкнең урамын эзләп таптым, капкасын шакыдым, бер хезмәтче кыз чыгып ишек ачты. Шәйх янына керергә рөхсәтме дип сорадым. Рәхим итегез дип мине Шәйх янына алып керде. Күрдем, 45 яшьләрендә бер кеше, йөзендә илаһи бер нур бар. Әдәп белән барып, аягын үптем. "Галәйкүм әссәлам, угылым Габдесамат, әтиеңнең әйткән васиятен тотуыңа бик шатландым" дип утырырга ишара кылды. Утырдым. Шундук табын әзерләделәр, ашадык. Шәйх миңа сүз әйтергә урын калдырмыйча: "Угылым, теләгән нәрсәң жәл түгел. Әтиең ул хәзинәне кулга кертер өчен бик күп хезмәт итте. Бераз хезмәт күрсәтмичә, син дә теләгеңә ирешә алмассың. Сиңа бер генә йомышым бар. Шул йомышымны үтәсәң, теләгән сурәтеңне сиңа бирермен. Ризамы?" диде. "Боерыгыз, кулымнан килә торган һәр нинди хезмәттән баш тартмам" дидем. "Кара, әгәр соңыннан баш тарта калсаң, һәлак булырсың" диде. Баш тартмаска ант иттем. Шәйх әмер итте: "Мисырда 3 көн торырсың, аннан соң шәһәрдән шәһәргә, авылдан авылга китеп йөрерсең. Шуннан эзләп миңа гүзәл, пак, гыйффәтле, һич нинди начарлыкны белми торган 14-15 яшендәге бер кызны табып китер. Аңа кулың тимәсен. Әгәр хыянәтең булса, яки миңа китермичә китеп калсаң,
һич шиксез һәлак булырсың, диде. Мин, әфәндем, ул гүзәлнең тышкы билгеләрен мин таба белермен, әмма күңелендә начарлыкмы, яхшылыкмы икәнен мин кайдан белим, дидем. Шәйх миңа бер көзге һәм бер янчык бирде. Матурлыгын һәм кыяфәтен күргәннән соң, бу көзгене йөзенә каршы тотарсың. Әгәр күңеле саф булса, көзгедә дә саф күренер. Әгәр күңелендә берәр начар ният булса, көзге томанланыр. Бу көзгене хикмәт көзгесе диләр. Кирәк ярагыңа шушы янчыктан алырсың, ул да хикмәтле янчык, акчасы һич төкәнмәс, диде. Көзге һәм янчыкны алып, шәйхнең кулын үбеп, саубуллашып чыгып киттем. 3 көн Мисырда торганнан соң, Димәшкка таба сәфәргә чыктым. Бик күп шәһәрләр, бик күп авыллар аша үттем. Бик күп матур һәм гүзәлләрне очраттым. Ләкин һәрчә көзге томанлана иде. Берәү, син эзләгән кыз Бәгъдәттә бар да бар инде. Ул тарафларга барсагыз, теләгегезгә лаек кызны әлбәттә табарсыз, диде. Мин Бәгъдәткә юнәлдем. Бер бүлмә алып урнаштым да, күңелемдәге кызны эзли башладым. Мин яшәгән мәхәлләнең имамы Хаҗи Бәкер дигән кеше иде. Кайбер кичләрдә сөйләшеп утырырга ул минем янга керә иде. Бер кич эчемдәге серне аңа сөйләдем. Шул мин эзләгән кызны табып бирсәң, бер янчык алтын бирер идем дип вәгъдә иттем. Дөрес, андый кызны тапкан очракта Мисырга кайтып атам белән күрешмичә туй ясый алмыйм. Атам Мисырда баш вәзир, кызның әти-әниләре дә шул шартыма риза булырга тиешләр, дидем. Имам бераз уйлап торды да: Хәлифәнең Насир исемле бер вәзире бар. Кайбер мәсьәләләрдә хәлифәнең хәтере калып, аны урыныннан төшерде. Насир фәкыйрьлеккә дучар булды. Аның 14-15 яшендә Шәһәрдил исемле бер кызы бар. Хатын-кызлар дөньяда гүзәллектә аңа тиң килерлек кеше юк дип сөйлиләр. Син теләгән кыз шул булса булыр, булмаса таба алмассың, диде. Бу хәбәрне ишеткәч тә имамның кулына 10 алтынны салдым. Бу сиңа аяк ялы булсын. Барып атасыннан һәм кызыннан хәбәр алып кил. Кабул итәрлек булсалар, миңа әйтерсең, дидем. Иртәгесе көнне имам килеп, кызның атасы белән очрашканын, аның риза икәнлеген сөйләде. Шундук мин аларның өенә киттем. Әтисе белән очрашып сөйләшкәннән соң мине икенче бер бүлмәгә чакырдылар. Кыз шул бүлмәдә пәрдә астында утыра икән. Әтисе барып кызның йөзеннән пәрдәсен күтәрде. Һич кемнең хыялына килмәс дәрәҗәдә матур. Бу заманның Зөләйхасы дип әйтерлек бер гүзәл икән. Бер карада ук эчемне тышымны мәхәббәт уты чолгады. Бу тәбүк утыннан гакылым китеп, мәҗнүн булып калдым. Йөзе айга, кашлары җәягә охшаш. Шунда ук хикмәтле көзгене чыгарып йөзенә тоттым. Һич нинди томан күренмәде. Саф һәм гыйффәтле кыз икәненә ышандым. Аннан чыгып, әтисенең кулларын үбеп, бу фәкыйрегезне кияүлеккә кабул итсәгезләр дип үтендем. Без каршы түгел. Хак Тәгалә икегезгә дә озын гомер бирсен дигән өмидле җавапны ишеткәч, мин туй кирәк яракларына дип хикмәтле янчыкны аның кулына тапшырдым. Имам
Мәзин һәм мәхәллә җәмәгатен чакырып, шәригать кушканча, эшне рәсмиләштерү ягын тәмамладык. Менә монысына кием салым алырсыз дип кирәк миктарынча янчыктан тагын акча бирдем. Бер атнадан сәфәргә хәзер булсыннар дип үтендем. Сәфәр кирәк-яракларын хәзерләп, юлга чыктык. Юлда кызны тәхт-рәванга мендереп төшергәндә, ул үзен минем кәләшем санап, йөзен яшерми иде. Аның гүзәллеге минем хыялымнан да бер минутта чыкмый иде. Мал һәм хәзинәләр дә, хәзинәдәге сурәтләр дә онытылды. Һәлак булырмын дип, шәйх догасыннан гына курка идем. Шул рәвешчә ах-вах итеп Мисырга якынлаштык. Атларыбызны туктатып бер җиргә төштек. Кызны тәхт-рәваныннан чыгарып, кулчатыр корып, шуның күләгәсенә утырттым. Серемне ачып, Мисырга аны бер шәйхка бирер өчен алып килгәнемне сөйләдем. Моны ишеткәч, бичара кызның такмаклап үксүләре һаваны селкетте. Яңадан тәхт-рәванга утырттым да Мисырга кирдек. Шәйхнең ишеген кактым. Бер җария чыгып ачты, кызны шәйх каршысына китердем. Шәйх: "Ва галейкум ассалам, углым. Егетлек менә шул була ул. Хезмәтеңне кабул кылдым. Фәлән урында нәфесеңә чыдамлык күрсәткән идең, нәфсеңне җиңгән идең, шуңа мин бик шат булдым" дип, көзгене һәм янчыкны сорады. Кайтарып бирдем. Мисырда 3 көн ял ит тә, илеңә кайт. Син теләгән сурәт хәзинәдәге өстәлең өстендә булыр диде. Саубуллашып, кулын үбеп чыгып киттем. Мисырда 3 көн торганнан соң илемә кайтырга дип юлыма чыктым. Бер никадәр сәфәр мәшәкатьләре күреп, ватаныма кайтып җиттем. Әни белән күрешеп, баштан кичкәннәрне аңа сөйләгәннән соң, хәзинәгә кирдек. Сурәтсез өстәл өстендә сөеклем, Бәгъдәд кызы Шәһәрдил утыра иде. Бер никадәр вакытка хушым китеп хәйран булдым. Мине күргәч тә ул урыннан сикереп торды. Кулында бер кагаз бар икән, шуны миңа бирде. Кагазда шәйх кулы белән: "Углым Габдусамат, мәрхүм әтиең белән икебез сиңа бу язмышны күрсәтергә уйлавыбызның сәбәбе шулдыр. Үзеңә яр эзләү юлында бераз авырлыклар һәм мәшәкатьләр күр. Үз күрмешең белән аңла. Гыйффәтле кәләшкә ирешү хәзинәдәге өстәлгә дөнья бәһасенә торырлык сурәт табудан артыграктыр. Ягъни шул өстәлгә бер сурәт табумы яки Шәһәрдил гүзәлне табуың артыгракмыдыр, үзең чамала. Инде ахыр гомереңә кадәр бу никахлы хатының Шәһәрдилнең кадерен, кыйммәтен белерсең. Менә Шаһзадә әфәнде, хәзинәдәге бер өстәлдә сурәт булмауның сәбәбе шул. Ул өстәлдәге сурәт сарайыбызның хуҗасы Шивазадәнең әниседер дип сүзен тамам итте. Бу хикәядән Шаһзадә асылның күңелендә яңа бер фикер туды. Моның шикелле изге хатыннан туган кыз әнисе кебек үк гыйффәт ияседер. 3 ел буе һәлакәткә разый булып, Шәмхәил дәгъваларын кире кагуда шуны раслый. Мин аңа өйләнәчәкмен. Бу фикер торган саен аның күңелен ныграк биләде. Бер көн ул падишаһтан
5-10 көн сарайдан китеп торырга рөхсәт сорады. Сәрәндип шәһәрендә бераз эшем бар иде. Йомышымны үтәү белән сарайга кайтырмын дип вәгъдә бирде. Патша рөхсәт итте һәм шаһзадә өчен юл кирәк-яракларын хәзерләргә боерык бирде. Шаһзадә әйтте: «Борчылу һич кирәк түгел. Менә шул тора торган бүлмәмне биклим дә, семья куәте белән үземә кирәк җирдә булачакмын». Шаһзадә асыл Шамхаилгә хәбәр бирер өчен Җәваләне Җәбликә шәһәренә җибәрде. Берничә минут үтмәстән Җәвалә кайтып та килде. Җәбликә шәһәрендә әфәндебезне көтеп калдылар дип хәбәр бирде. Шаһзадә Җәвалә белән бүлмәсенең эченә кереп, ишекне эштән бикләде. Җәвалә кулыннан тотып, күз ачып йомганчы Җәбликә шәһәренә ирештеләр. Барлык җиннәрнең рәисләре, гыйфритләрнең башлыклары, диюләрнең, пәриләрнең һәм башка рухани мәхлукатның башлыклары төркем гаскәр белән шаһзадәне каршы алырга чыктылар. Шәһәр капкасыннан патша сараена кадәр шаһзадәнең аяк астына кыйммәтле паласлар түшәлгән иде. Сарайда тиңе булмаган тәхет корылып, аның ике ягында муеннарына кызыл якуттан муенсалар таккан унар, тиңсез, гүзәл кыз утыра. Шаһзадә килеп шул тәхеткә утырды. Гадәт буенча сарайдагы халык шаһзадәне алкышлап, аңа мактау сүзләре әйттеләр. Шамхаил шаһның күңеле куаныч һәм шатлык белән тулган иде. Аның бу куанышы Җәбликә шәһәрен шул вакыйга уңае белән бизәтүләрендә дә күренә иде. Бу сәгатьтә шәһәр урамнарында ни рәвешле заук-сафа иткәннәрен, музыка уйнап, җырлаганнарын сөйләп бирергә телләр гаҗиз. Кыскасы, 40 көнгә кадәр заук-сафа кылганнан соң, шаһзадә асыл Шамхаилгә Сәрәндип солтаны Габдысаматның хикәясен һәм шул хикәядән соң үзенең Шивазадәгә өйләнергә ният итүен сөйләп бирде. Шамхаил: «Әфәндем, Шивазадәнең гыйффәтен һәм акылын үз тәҗрибәсендә сынап күргән кулыгыз сезгә ул көннәрдә үк бу киңәшне әйтмәкче иде. Әдәпсезлек булыр дип әйтмәгән идем. Инде, әфәндем, бу ниятне бер үк кичектерә күрмә. Шивазадә әфәндемә лайыктыр. Туй хәстәрләрен үзем күрермен. Фәрман буйрыгыз», диде. Шаһзадә Шамхаил белән саубуллашып Сәрәндипкә кайтасы итте. Җәвалә шаһзадәнең кулыннан тотып, «Күзеңне йом», диде. Йомды. «Аш», диде. Ачты. Үзен Сәрәндиптәге бүлмәсендә күрде. Шаһзадәнең кайтканын ишетеп, Сәрәндип солтаны аның янына килде. «Кайтуыгыз мөбарәк», дип, гаять зур кадер-хөрмәтләр күрсәтте. Бер кичне ятар алдыннан шаһзадә асыл Җәваләне Шивазадә янына җибәрде. «Күңелемдәге яшерен серне аңа аңлат», дип кисәтте. Шивазадә Җәваләнең кинәт кенә килеп керүенә бик шат булып, «Әфәндебезнең сәламәтлекләре ничек?» дип сорады. Җәвалә: «Ханым, әфәндем мине сезгә махсус сәлам белән җибәрде. Күңелендәге яшерен серне әйтергә кушты», диде. Шивазадә көтелмәгән бу хөрмәтләүгә хәйран булып, шатлыгыннан теле тотылып, бу Җәвалә үртәп сөйли микән яки чын микән дип, аны кабат сөйләтеп күрсәтте. Җәвалә шаһзадә теләмәгән нәрсәне сөйләргә: «Кылыгызның ни кыдрәте бар? Ул шикне күңелегезгә дә кертмәгез. Шаһзадә әфәнде бу серне нинди юл белән падишаһ хәзрәтләренә җиткерү турында сездән киңәш көтеп калды», дигәч, Шивазадә
әфәндемнең аяк астында туфрак булыйм. Ул мине хатынлыкка кабул итеп, зур хөрмәт күрсәтә. Бу хәбәрне әти-әниемә җиткерүне мин үз өстемә алам дип, җаваланы кайтарып җибәрде. Иртән Шивазадә әти-әнисе янына барып, шатлык белән әйтте: «И олы дәүләтле атам, бу кичә илаһи бер төш булгандырмы? Син шаһзадәгә тормышка чыгарсың дип хәбәр иттеләр. Бу чын төш икәненә шөбһәм юктыр. Бу хакта сезнең белән сөйләшүне шаһзадә миннән үзе үтенгән». Шивазадәнең бу хәбәреннән күңеле гаять күтәрелгән падишаһ шаһзадәгә аерылышу куркынычын сылтау итеп булай диде: «Ах, әфәндем, яшки Хак Тәгалә хәзрәт әфәндем белән күрешү бәхетеннән мәхрүм итмәскә берәр сәбәп булдырса икән, бу мине чиксез шатландырыр иде. Һәр ни булса да мин шундый сәбәп турында баш ватам. Хак Тәгаләнең әмере белән Шивазадәне җариялеккә кабул итүегездән башка бер сәбәп таба алмыйм», диде. Шаһзадә елмаеп: «Субханаллаһи, минем күңелемдә дә шул ук фикер иде. Берничә көн инде шул ук хакта уйлап йөрим. Алла моны һәр ике тарафка да хәерле кылсын», диде. Бу хәбәрдән күңеле яктырып киткән шаһ бу туй өчен махсус сарайлар бина кыйлырга кирәк булыр дип уйлап торганда, шаһзадә: «Солтаным, шул уңай белән сарай төзү турында уйлыйсыз кебек. Шәһәр тышында 2 сәгатьлек җирдә бәндәгезнең күңел юатырлык сарайлары бар. Туйны шунда уздырсак ничек булыр? Сез туй хәстәрен күрмәгез, билгеләгән вакытка һәммәсе әзер булыр. Һич борчылмыйча, зәвык сафада булыгыз», диде. Шәһәр тышында шаһзадә әйткән сарайлар юк иде. Ләкин аның семья куәте белән андый сарайларны булдыра алуына ышанган патша бу хакта сүз озайтып торуны кирәк дип тапмады. Кич белән шаһзадә Шәмхәйлне чакырып: «Шәһәр тышында фәлән җирдә бер олуг һәм гүзәл шәһәр бина кылынсын. 7 көндә барлык кирәк-яраклары белән хәзер булсын», дип әмер итте. Шәмхәйл: «Әфәндем, һәммәсе хәзер», дип җавап биргәннән соң, шаһзадә вәгъдәләшкән вакыттан бер көн элек патшаны чакырып: «Бу кичә бәндәгез үз сараена китмәкче. Сезне һәм кайнанамны, киленне, вәзир-вәзәрәне, барча байлар һәм фәкыйрьләр, ирләр һәм хатын-кызларны, бөтен шәһәр халкын һичберен калдырмыйча туй мәҗлесенә чакырам. Шәһәр урамнарына игълан итүчеләр җибәреп, бу чакыруымны халыкка ишеттерегез. Һич кем килми калмасын», диде. Шул кичәдә шаһзадә семья, ягъни тылсым белән кырылган шәһәренә күчеп китте. Сәрәндип шәһәренең халкы иртән торып туйга хәзерләнделәр. Патша сарайының тәрәзәләре сахрага караган иде. Сарай әһле барчасы илчеләр килә микән дип карашып торганда, күрделәр ки, бер урда микъдары гаскәр килә. Гаскәр алдында байрак һәм әләмнәр. Алар артында фил өстенә куелган тәхеттә йөзе айдай гүзәл бер патша. Аның артында зиннәтләп иярләнгән 50,000 аргамак, алтын-көмештән 10,000 тәхтераван. Барчасы шәһәргә таба кодаларны алмага килеп торырлар. Алар шәһәргә якынлашып, тиз арада
патша сарайына да килеп җиттеләр. Патша белән патша күрешкәндәге тәбрикләшүләрне җиренә җиткергәннән соң, шәһәр халкын берәм-берәм атларга утырта башладылар. Һәр өйгә берәр тәхтераван һәм өчәр ат билгеләп, өй хуҗасын, җәмәгате һәм балалары белән берәүне дә калдырмыйча туй шәһәренә алып киттеләр. Анда тагы моңарчы күрелмәгән хөрмәтләүләр белән кодаларны каршы алырга чыкканнар иде. Шәһәр капкасыннан чыккач та, елның ике ягына йөзәрләгән хөрмә агачлары үстергәннәр. Кыйммәтле ташлар һәм төрле бизәкләр белән бизәнгән, дөньяда тиңе булмаган гүзәлләр, алтын кушаклы, көмеш игәнле атларда Кытай атласыннан тегелгән киемле җайдаклар, барабан сугып, хуш киләсез, мәрхәбә дип торалар. Аларның аргы ягында алтын иярле атларга атланган, кулларына сөңге тоткан егетләр. Меңләгән төрле байраклар сахраны каплаган. Алар артында 200ләп зифа буйлы гүзәл җарияләр җәүһәрләр белән зиннәтләнгән киемнәрдә утыралар. Һәрберсенең кулларында берәр тартма. Тартмалары кеше күзе күрмәгән кыйммәтле инҗе һәм төрле төсле якутлар белән туп-тула. Сәрәндиптән килгән кодагыйларга һәм кодачаларга төрле зиннәтләр, беләзекләр, йөзекләр, алкалар, бау-бау чәчәкләр, сөрмәләр һәм исле майлар, каптырмалар, тараклар, сәгатьләр тәкъдим итеп торалар. Аларның артында шах Җәмшид дәрәҗәсендә җитдилек һәм мәһабәтлек күрсәтеп, алтын тәхетләрдә 12 патша утыра. Алардан артта сыйфатлау һәм аңлатып бирү мөмкин булмаган дәрәҗәдә олы алтын тәхет өстендә җиннәр патшасы Шәмхаил утыра. Аның тәхетен 200 гыйфрит күтәреп торалар. Тагын шундый ук 2 тәхет китерделәр. Берсе махсус Сәрәндип солтаны өчен хәзерләнгән иде. Җәүһәрләр белән бизәлгән икенче тәхет хатын-кызлар өчен ясалган иде. Бу тәхетләрне гаҗәп матур 100 пәри күтәреп тора. Аларның артында дөньяда булган барлык музыка кораллары хуш авазлар белән һаваны яңгыратып торалар. Алардан соң сүз белән аңлатуы мөмкин булмаган төрле әкәмәтләргә бай күренешләр. Шәмхаил шах Сәрәндип солтан якынлаша башлагач, тәхетеннән төшеп, аңа каршы килде. Габдесамат шах та җәүләп аңа каршы атлады. Сәламләшкәннән соң, Шәмхаил 2 кулын күтәреп, Габдесаматны мактау йөзеннән: "Эй, шахларның шахы, султаннар султаны, дөньяда Сөләйман милкенең варисы, барлык патшаларга буйрык биреп торучы әфәндебез хәзрәтләре сезне тәбрикләп, тулы хөрмәтләү һәм олылау белән үз каршысына чакырырга боердылар", диде. Бишара Габдесамат шах килүченең кем икәнен аңлады. Бераз әңгәмәдән соң килгән кунакларның һәммәсе үзләренә билгеләнгән бүлмәләргә таралыштылар. Кыда-кыдагый һәм киленне каршылаулар аеруча тантаналы рәвештә оештырылган иде. Бу Тылсым шәһәрендә халыкка күрсәтелгән сый-хөрмәтләрне сөйләп аңлатырга сүз җитми. Сәрәндип халкыннан шул мәҗлестә булган бер фәкыйрь адәм үзенә күрсәтелгән хөрмәтләр турында
болай сөйләгән иде. Мине һәм 2 балам белән җәмәгатемне тәхт-рәванга утыртып, 10 бүлмәле бер йортка китерделәр. Атлас тун кигән 20ләп ага каршы чыгып, култыклап, югары катка менгерделәр. Зиннәтле сарайда тәхеткә утырттылар. Кахва белән чәй китерделәр. Ул агалардан да яхшырак киенгән тагын бер ага килеп керде. Мин ишемнән бу йортның хуҗасы шулдыр инде дип уйлап куйдым. Ә ул исә хезмәтче агаларның башлыгы гына икән. Ул килеп, итәгемне үбеп, «Әфәндем, мунча әзер, кирип чыгасызмы?» дип сорады. Олылап, хөрмәтләп, шишендереп мунчага керттеләр. Юындырып, яңа нәфис атлас киемнәр кидерделәр. Аннан соң икенче бер сарайга китерделәр. Анда фарфор һәм көмеш савытлар белән төрле ашамлыклар әзерләнгән иде. Җитешегез дип ишара иттеләр. Мин ашаганда карап туйгысыз унлап музыкант тәэсирле көйләр уйнарга башладылар. Мондый нигъмәтләр һәм мондый тәэсирле көй җимактан башка җирдә булуы мөмкин түгел. Аннан соң төрле фокусчылар, кош сугыштыручылар, жонглерлар үзләренең һөнәрләрен күрсәтә башладылар. Кич булгач, тагын шул рәвешчә табын әзерләнде. Ашаганнан соң бер ага килеп, «Әфәндем, җәмәгатегез янына кайтасызмы?» дип сорады. Хатыным һәм балаларым башка бер бүлмәдә булганга, аларның хәлен белешү уе күңелемдә бар иде. Бик әйбәт булыр иде дигәч, әлеге ага алдыма төшеп, мине җәмәгатем янына китерде. Хатыным белән балаларымның да төрле нигъмәткә чумганнарын күрдем. Кәйфләрен сораштым. Нәкъ миңа булган кадер-хөрмәтне аларга да күрсәткәннәр икән. Шул хакта сөйләштек, гаҗәпләнеп, хайран калдык. Иртәгесен тагын шулай. Нигъмәтләр тизелгәч, хезмәт күрсәтүче хатыннардан шәһәрдәге дусларым белән монда күрешү мөмкин булыр микән дип сорадым. «Әфәндем, тәхт-рәван әзер, кайсысын күрергә телисез? Боерыгыз» диделәр. «Якын дусларымнан бер су ташучы бар, аны беләсезме?» дидем. «Беләбез, әфәндем, беләбез» диделәр. Сарайдан чыктык. Иярләнгән бер хайван тора икән. Шуңа атланып бер бик сарайга килдек. Баскычтан югары күтәрелдек. Дустым белән күрешеп, хәл-хәбәр сораштык та, башка дус-иш белән очрашасы иттек. Сөйләшеп аңлашсак, һәммәбезгә бер үк төрле кадер-хөрмәт күрсәтелә икән. 30-40 көн шул хәлдә яшәдек. Бу нигъмәтнең бер чиге булыр микән дип хәвефкә төштек. Бу бәхетле көннәр тәмам булыр микән дип хезмәтчеләр башлыгыннан сорадым. Ул: «Әфәндем, бу туйның тәмамланачагы юк. Бу сарайда сезнекедер. Гомерегез буенча кәеф сафа күрегез» диде. Менә бу шәһәрнең иң түбән катлау кешесенә күрсәтелгән хөрмәт. Шәһзадәнең кайнатасы Габдесаматка, кайнанасына һәм вәзирләргә күрсәткән кадер-хөрмәтне исә сөйләп аңлату да мөмкин түгел. Кыскасы, солтан сарайыннан чыгып, әлеге гаскәрләр һәм Шамхаил белән сөйләшкәннән соң шәһәр тарафына юнәлде. Ярты сәгатьтән соң ул бер үр янында олуг һәм биек шәһәр күрде.
Шәһәрнең кыймасы уттан ясалган. Бу утның яктылык нурлары һавага ашкан иде. Шәһәрдә янгын чыкканмы дип, шаһ моның хикмәтен Шәмхәилдән сорады. Шәмхәил: "Юк, бу әфәндебезнең падишаһлык сарайлары шулай күренә", диде. Бу сарайның ишекләрендә һәм диварларында булган кыйммәтле лампалар һәм җәүһәрләр ялтырауы шулай нур чәчә. Ут түгел ул, диде. Габдесамат һәм аның вәзирләре бу гаҗәпкә хайран калдылар. Сарайга якынлаштылар. Күрделәр. Башларына 2 мөгезле алтын таш кигән меңләгән каравылчылар һәм берничә мең атлы сакчылар саф-саф булып торалар. Үсләрендә махсус киемнәр. Шәмхәил 2 яктагы халыкларга сәлам бирде. Сарай капкасына килеп җиттеләр. Хисапсыз хезмәтчеләр патшаларның килүен көтеп торалар иде. Шәмхәил шаһ һәм башка шаһлар тәхте рәваннарыннан төштеләр. Шәмхәил шаһ буйрык бирде. Шунда ук кыйммәтле ташлар белән бизәлгән тәхет китерделәр. Бөтен дөнья падишаһы Солтан Габдесамат хәзрәтләре утырсыннар да кадерләп һәм олылап күтәрегез дип Шәмхәил әмер итте. Солтан Габдесамат тәхеткә утырды. Шаһлар һәм вәзирләр камил әдәп белән беренче капкадан үтеп бер мәйданга ирештеләр. Мәйдан сирәк очрый торган кораллар таккан гаскәр белән тулы иде. Аннан үтеп икенче капкага килделәр. Аны үтеп тагын бер олы мәйданга килеп чыктылар. Бу мәйданга исәпсез-хисапсыз дәүләт олылары һәм патшалык хезмәтчеләре җыелган иде. Сарай хезмәтчеләре башлыгы шул чак килен утырган тәхетне кияү сарайына таба алып үтте. Солтан Габдесамат, Шәмхәил шаһ һәм башка патшалар өченче капкадан үттеләр. Бер киң һәм иркен мәйданга килеп чыктылар. Мәйдан сансыз арыслан, каплан һәм башка бик күп күз күрмәгән киекләр белән тулы иде. Алар һәммәсе дә көмеш чылбырлар белән бәйләп куелган иде. Аннан үтеп бер бикле капка алдына килеп туктадылар. Капка ачылып китте. Һәммәсе итәкләрен җыеп акрын-акрын гына басып әдәп белән эшкә уздылар. Бу бер зур зал иде. Залның 4 дивары яшмә һәм лазур белән, гүмбәз түшәмнәре рубин белән, җиһазлары алтын һәм көмеш белән зиннәтләнгән. Санап бетергесез гүзәл җарияләр. Икенче тарафта нәфис киемнәр кигән сарай агалары. Әдәп белән аяк астына гына карап, буйрык көтеп, җансыз сүрәт кебек басып торалар. Залның түрендә җәүһәрләр белән бизәлгән гаять зиннәтле бер пәрдә бар иде. Патшалар һәм вәзирләр һәммәсе үзләренә тиеш урыннарында торалар. Шәмхәил шаһ пәрдәгә якын сул тарафтан урын алды. Габдесамат шаһ утырган тәхетне пәрдәнең уң тарафына куйдылар. Ярым сәгать мигдары сөйләшмичә һәм тын гына алларына карап, түбәнчелек белән Шаһиншаһ шаһзадә асылның күренүен көтеп тордылар. Бер вакыт сарай эчендә барабаннар кагып җибәрделәр. Шунда ук пәрдә ачылып китте һәм тәхет өстендә
таж һәм патшалар киеме кигән шаһзадә асыл күренде. Залга җыелган барлык патшалар, вәзирләр һәм дәүләт алалары җир үбеп аны тәбрик иттеләр. Шаһзадә асыл кайнатасына илтифат күрсәтеп, башта аңар эндәште. Соңра башка шаһларга кунак булып килүләре өчен рәхмәтләр белдерде. Шуннан соң табын хәзерләргә буйрык булды. Хезмәтчеләр кунаклар алдына алтын, көмеш савытларда нигъмәтләр китерделәр. Аштан соң төрле майлар сибеп, кунакларның күңелләрен күтәрделәр. Шуннан соң вәзир, вәзирә һәм дәүләт олылары һәр кайсы үзләренең урыннарына утырдылар. Никах уку башланды. Шивазадәне бер хәзинә мәһәр бәрабәренә шаһзадә асылга хәләл җифетлеккә бирделәр. Дугадан соң һәр кемнең дәрәҗәсенә күрә бүләк итеп кыйммәтле киемнәр китерделәр. Шуннан соң Зәвык Сафага рөхсәт бирелде. Мәҗлес таралып, Шивазадә белән шаһзадә асыл ниһаять кавыштылар. Шулай итеп, булар монда әдәмнең хыялы ирешмәгән Зәвык вә Сафада булсыннар. Каюм Насыри әкиятләре. Шаһзадә Насыл кыссасы. Килик Шаһзадә Насыл кыссасына. Барадары Асыл диңгез белән Чин тарафына юнәлгән көнне Шаһзадә Насыл да Исфахан тарафына сәфәр чыкты. Бәсрәдән 10 көннәр киткәч, көтмәгәндә меңләп юлбасар каршыларына чыкты. Шаһзадә Насыл белән булган кешеләрнең һәммәсен кырып, үтереп, малларын талап алдылар. Ялгыз үзе калган бичара Шаһзадә 3 көн, 3 төн таулар һәм сахралар гизеп йөрде. Ниһаять алда бер шәһәр күренде. Шаһзадә ул шәһәргә керде. Кая барырга белмичә, бер мунча янына туктап, бу шәһәр турында сорашып чыгыйм әле дип, мунчага керде. Бераз ял иткәннән соң, мунчачыларның берсеннән сорап, бу җирнең Кашмир шәһәре икәнен белде. Бу шәһәрдә юлаучылар кунып чыгар өчен мөсафирхана бармы? Булса ул кайсы тарафта, кайсы урамда дип сорады. Кирәкле белешмәләр алганнан соң, мунчадан чыгып, мөсафирхана урамына барырга дип торганда, Шаһзадәнең күзенә хатыннар мунчасыннан дөньяда тиңе юк бер үзәл хатын чыкканы чагылды. Шаһзадәнең аяк атларга тәкате калмады. Насыл үзе дә чибәрлектә тиңсез егет санала иде. Әлеге гүзәл дә Шаһзадәне күреп, күңеленнән шунда ук аңа гашык булды. Гүзәлнең гашык булганын сизгән Шаһзадә: "Әйдә, абыстай, мине үзең алып барсана", диде. Хатын да һич тә уялмыйча: "Юк, әфәндем, хатыннар ирләрне үзләренә алмыйлар. Бәлки ирләр хатыннарны үзләренә алалар. Хатыннар ирләрне алганнарын кайда күргәнең бар?
синең өеңә барыйк, диде. Бичара шаһзадә: хәзер генә ят җирдән килдем, үземә дә кунып чыгарлык урын хәзерләгәнем юк, дип хайран булып, бераз фикерләп торды да, борылып, мөсафирханә тарафына китте. Бер-ике урам киткәч, артына әйләнеп караса, баягы хатынның күләгә сыман артыннан ияреп килүен күрде. Шаһзадә ла хаула дип, хәтта бара торган тарафын ялгышты. Үз-үзенә ачуланып: "Фи ахмак, үз башыңны илтеп тыгарга бер урының юк, танымаган, белмәгән хатыннарга сүз кушкан буласың тагын", дип уйлап, борылып, икенче тарафка йөз тотты. Ахшамга ярты сәгать калганчы шулай урамнар буенча йөрде. Йөри торгач, юлы өзелде. Алга узарга юл юк иде. Кире әйләнеп чыгыйм дип артына борылса, баягы хатын да янына килеп җитте. Урамның шаһзадә туктаган читендә гаять олы бер капка бар иде. Капканың ике ягына утыргычлар куелган. Шаһзадә барып берсенә утырды. Хатын да икенче урындыкка урнашты. "Җаным, капканы аш, эшкә керик", диде ул. Бичара шаһзадә: "Капканың ачкычы хезмәтчедәдер. Ул бер йомыш белән киткән иде. Бер вакыйга булгандыр, инде бүген кайтмаса кирәк. Безмә дә бу кич берәр җиргә барып кунарга туры килер ахры", дип җавап кайтарды. Хатын: "Бу ни дигән сүз? Ә мин хәзер кая барыйм", дип вах итеп җирдән бер таш алды да, ачу белән ишекнең йозагына сугып батты. Шаһзадә насыл шул йозакны төзәтә калган булып, хатынга: "Бар, син югарыга менә тор", диде. Югарыда берәр гауга күтәрелсә, качмакчы булып, бераз вакыт шаһзадә ишек төбендә тыңлап торды. Әмма эчтән тавыштан ишетелмәде. Гайрәт итеп, шаһзадә дә югарыгы катка күтәрелде. Җәннәт сарайыдай бер зур залга килеп керде. Залның тирә-ягында тагын унлап бүлмә бар икән. Хатын шул бүлмәләрнең берсенә кереп утырган иде. Зал уртасында гүя бер зур мәҗлес өчен табын әзерләнгән иде. Шаһзадә насыл бер шәм кабызып алды да, ашханәне карап килү сылтавы белән һәммә бүлмәләрне һәм дә түбән катны да әйләнеп чыкты. Өйдә һичбер адәми зат юк иде. Гаҗәп, бу ни хәл булыр дип уйлап, хатын янына килеп утырды. Хезмәтчесе кайтмаганга борчылган кыяфәт күрсәтте. "Тукта, ни булса булыр", дип хатынны табынга чакырды. Табында шәрәпләр дә бар иде. Ашап-эчеп, бераз кәефләнгәч, хатын белән зәвык-сафага мәшгуль булдылар. Бу өй асылда Кашмир патшасы Фәйрүз шахның өе иде. Фәйрүз шах зәвык-сафа сөюче бер патша иде. Кичләрен сурәтен үзгәртеп, шәһәр урамнарында йөргән вакытта бу йортка кереп ял итә иде. Бу өйнең һәр вакыт хуҗасын кабул итәргә әзер торуның сәбәбе шул иде. Фәйрүз шах бу кичәдә дә сурәтен үзгәртеп, шәһәр гизәргә чыкты. Урамнарда йөреп барганнан соң, бу өйгә кереп ял итмәкче булды. Өйгә якынлашкач, бүлмәләрнең берсендә ут януын күрде. Капкадагы йозак та ватык иде. Гаҗәпкә калып, кулак салып тыңлап торды. Җыр һәм хатын-кыз авазы ишеткәч, булар караклар түгелдер дип уйлады. Үзе белән бергә йөргән кешеләргә: "Сез монда гына торыгыз", дип, Фәйрүз шах ялгызы гына өйгә кереп китте. Шаһзадә насыл белән хатын утырган бүлмәнең ишеген акрын гына ачып карады. Күрде, гүзәл бер хатын белән бер егет һич хәүеф-хәтәрсез зәвык-сафа килеп утыралар. Ул арада шаһзадә: "Тукта,
бер тавыш бар. Анда кемдер килде бугай дип, урыныннан торып, бүлмәдән чыкты. Фәйрүз шах баскыч артына яшеренде. Шаһзадә караңгыда бер кеше күреп, бик каушады, хуштан китеп егыла язды. Фәйрүз шах аңа шыпырт кына: «Кил, әфәндем, курыкма», диде. Ни булса булыр дип, Шаһзадә аның янына барды. Икәү икенче бер бүлмәгә керделәр. Фәйрүз шах: «Брадар, син монда нишләп йөрисең? Турысын сөйлә, бу хатын кем?» дип сорады. Шаһзадә: «Ә син үзең кем буласың?» дип сорады. «Мин бу өйнең хуҗасы. Синең монда килүеңә бик шатландым. Әмма сереңне миннән яшермә. Ни өчен бу өйгә килеп кирдең?» диде. Шул караңгы бүлмәдә Шаһзадә башыннан үткән вакыйгаларны ничек булганынча түкми-чәчми сөйләп бирде. Фәйрүз шах Кәеф-Сафага күңел куючы 23 яшьләрендәге бер егет иде. Шаһзадәнең курыкмыйча ят бер җирдә, ят хатын белән Кәеф-Сафага керешүенә күңеле килеп: «Сез хәзер эшкә керегез, Кәеф-Сафагызны дәвам иттерегез. Мин сезнең хезмәтчегез булып килеп керермен. Кычкырып, хурлап, мине орышыгыз. Таң атканчы мин сезнең хезмәтчегез, кылыгыз булыйм. Иртән без бу хатынны җибәрербез, сез минем кунагым булырсыз. Әмма мине хатын ышанырлык дәрәҗәдә каты итеп сүгегез. Кылыгыз икәненә шиге калмасын», диде. Шаһзадә рәхмәт әйтеп, үй хуҗасының кулын үпте дә хатын утырган бүлмәгә керде. Кабат баскычтан кеше менгән тавыш ишетелде. Шаһзадә гайрәтләнеп: «Кем бар анда?» дип аваз салгач: «Әфәндем, мин кылыгыз» дип хезмәтче сурәтендә Фәйрүз шах бүлмәгә килеп керде. Шаһзадә ачу белән: «Бу вакытка кадәр кайда идең? Кайда йөрдең, хәсис?» дип кычкырды. «Җибәргән кешегезне өйдә очратмадым. Көтеп торып сыңа калдым. Көтә-көтә алҗып беттем» дигән җавапны ишеткәч, хатынның да ачуы чыгып, кылны кыйнамакчы булып һөҗүм итте. Кылны хатын кулыннан коткарып калыр өчен Шаһзадәгә байтак мәшәкать чигәргә туры килде. Кыскасы, ул бу булмыйча гына төнне үткәрделәр. Иртән хатынны озатып җибәрделәр. Фәйрүз шах Шаһзадәгә: «Бер эшем бар иде, тиздән килермен, монда калып тор» дип чыгып китте. Ярты сәгатьтән узгач, 5-10 хезмәтче бер зиннәтләнгән ат җитәкләп килделәр. «Боерың, әфәндем» дип Шаһзадәне атка атландырып алып та киттеләр. Шаһзадә хәйран булып бара торгач, патша сараена килеп чыкканнарын күрде. Аны бер зур залга керттеләр. Залның түрендә, олы тәхет өстендә, төнлә танышкан кешегә охшаш берәүне күреп, насыл хуштан китеп егыла язды. Кич белән булган хәлләр өчен күпме уялганын моны тыңлаган кеше үзе чамаласын. Фәйрүз шах Шаһзадәгә бик зур кадер-хөрмәт күрсәтте. Аңа сарайында махсус бер бүлмә билгеләде. Шахның Шаһзадән асылган мәхәббәте көннән-көн артты. 1 сәгать ансыз тормас, һәр даим күңел ача торган сүзләр, Кәеф-Сафа турында хикәятләр сөйләшеп юаныч та бар иде. Кашмирдан аның бабасының илерәк түгел икәнен, теләгән вакытында анда бик җиңел бара алуын аңлатты. Әмма мөмкин кадәр Кашмирдә үз янында калуын үтенде. Шаһзадә дә Фәйрүз шахны бик сөеп байтак вакытлар Кашмирдә торуны кирәк тапты.
һәр көн махсус бер урында күңел ачып, зәвык-сафа белән вакытны үткәрделәр. Бер көн Фәйрүз шаһ шаһзадәне кайгылы күреп, сәбәбен сорашты. Шаһзадә әти-әнисен сагынуын, алардан аерым яшәүдән бик йончылуын белдергәч, Фәйрүз шаһ: «Әфәндем, әле сәфәр вакыты түгел, яз көннәре башлансын, шунда юлга чыгарсың. Дөньяда азмы-күпме михнәткә түзәргә кирәк. Шатлык һәм хәсрәт шундый инде ул. Берсе килә, берсе китә. Сабыр итү яхшы», дигәч, шаһзадә моңа: «Әфәндем, Хак Тәгалә кайгы-сагыш бирмәсен. Түзеп торулары бик мөшкел шул», диде. Фәйрүз шаһ бер ах тартып: «Эй, дустым, бу сүзең минем кайгым юкка, ачы хәсрәт чикмәвемә шелтә кебек ишетелде. Аллаһы Тәгалә минем кайгымны сез дустыма түгел, иң яман дошманыма да бирмәсен», диде. Шаһзадә, урынсыз сүз әйтүен аңлап, оялып, Фәйрүз шаһтан ни хәсрәтең бар, нинди кайгың бар дип сорарга батырчылык итмәде. Кич булгач, шаһзадәнең бүлмәсенә сарай хезмәтчесе килеп, «Сезне әфәндемез чакыра», дип, шаһзадәнең алдына төшеп, аны башка бер сарайга алып китте. Анда Фәйрүз шаһ шаһзадәнең кулыннан тотып, берничә заллар аша үтеп, бер бүлмә ишегенә килде. Фәйрүз шаһ ишекнең пәрдәсен бераз күтәреп: «Монда кил, тамаша кыл», диде. Шаһзадә килеп карады. Бүлмәнең түрендә, бер тәхет өстендә, дөньяда бер гүзәл хатын утыра. Аның үз гомерендә мондый гүзәл хатынны күргәне дә, андый кеше булуын ишеткәне дә юк иде. Фәйрүз шаһ шаһзадәгә: «Син менә шунда торып күзәт әле», дип, бүлмә эченә кереп китте. Бүлмәгә бер адым атлавы булды. Гүзәлнең күзе Фәйрүз шаһка төшеп, ул бер агарды, бер саргайды, төсе сула башлады. Фәйрүз шаһ акрын-акрын аңа якыная барган сайын, гүзәлнең чырае сытылып, хәлдән таюы арта барды. Фәйрүз шаһ аңа 3 адым җитмәстән, хатын куркынычлы бер кара тәнле кеше сурәтенә әверелде. Хушы китеп тәхеттән егылып төшә дигәндә, җарияләр тотып аны тәхетенә яткырдылар. Фәйрүз шаһ аңа якын бара алмады. Утырып, күп еглаганнан соң: «И әфәндем, и солтаным, и минем Зөһрәм, яшки Газраил җанымны алса да, синең бу хәлеңне күрмәсәм икән. Бер генә мәртәбә күзең ач та, җәфа чигүче бу бичараңның йөзенә кара», дип, зар елап, ишеккә таба юнәлде. Ул 2 адым атлауга, гүзәл җанлану әсәрләре күрсәтә башлады. Торып утырды. Фәйрүз шаһ бер адым ерагайган сайын, хатынның төсе һәм матурлыгы үз хәленә килер иде. Фәйрүз шаһ ишек бусагасын атлавы белән, хатын тагын дөньяда тиңе булмаган гүзәлгә әйләнде. Фәйрүз шаһ шаһзадәнең кулыннан тотып, башка бүлмәгә чыкканнан соң: «Менә, брадар, моның кебек аеруча гүзәл хатын дөньяда тагын бар микән? Бу минем хәләлем. Гыйшык һәм мәхәббәтенә грифт
яшьтәр булган хатыным. Бу хәлләрне сиңа теге сарайга кайткач, иртән аулакта сөйләп бирермен, диде. Ул кич, монда ни хикмәт бар икән дип, шаһзадәнең күзенә йокы кермәде. Иртән Фәйрүз шаһ шаһзадәне бер аулак бүлмәгә чакырды. Башындагы таҗны салып ташлады да, кичәге вакыйганың сирен сөйләргә кереште. Моннан 5 ел элек атам Хисрау шаһ фани дөньядан мәңгелек йортына киткәч, 18 яшымда мин атамның тәхетенә утырдым. Мәктәп-мәчетләр, гарипләр йорты, мөсафирханәләр салдыра башладым. Килгән-киткәнгә нигъмәт куйдым. Шул эшне башкарып торыр өчен махсус кешеләр билгеләдем. Бер көн шулардан берсе ишегемә килеп: "И дөнья патшасы, 4-5 көн бардыр, шәһәребезгә нурлы йөзле бер карт килде. Аңа тиешле кадер-хөрмәтне күрсәттек. Пак күренешенә һәм ак сакалына караганда олылап ихтирам күрсәтүгә лаек бер кешедер. Шул карт мине Фәйрүз шаһ алдына илт. Яшерен сүзем бар дип үтенә. Рөхсәт бирсәгез, алып килер идем", диде. Рөхсәт биреп китерттем. Чыннан да нурлы йөзле, күркәм бер карт икән. Хәл-әхвәл сорашканнан соң аңардан нинди үтенечегез бар дип сорадым. Шәйх миңа: "Падишаһым, сез күрсәткән яхшылыклар һәм игелекләр башка патшалар тарафыннан эшләнмәгәнлеге дөньяга мәгълүмдер. Хак Тәгалә сезгә ул игелекләрне тагын да арттырырлык тәүфик бирсен. Ләкин үзегезнең һаман әле ялгыз, өйләнмәгән икәнлегегезне ишеттем. Бер аулак җирдә сезнең үзегезгә генә әйтәсе сүзем бар", диде. Бик яхшы дип, бер аулак бүлмәгә алып кирдем. Шәйх сүз башлады. "Әфәндем, Чин хаканы булучы Сәнҗәр шаһның Зөһрә исемле бәхет йылдызыдай бер кызы бар. Гүзәллектә, үзен тотуында аңа охшаган берәү дә дөньяга туганы юк әле. Әфәндемә хатынлыкка шул кыз гына лаек булыр. Менә аның рәсеме", дип, куеныннан бер сурәт чыгарып кулыма бирде. "Күпме көч куеп булса да, шул кызны кулыңа төшерергә тырыш", диде. Картны озатканнан соң сурәтне диккать белән карадым. Ул сурәт шул кадәр гүзәл сәнгать белән рәсем кыйлынган иде ки, шунда ук гакылымны һәм сабырымны алды. Бик күп бүләкләр хәзерләп, вәзирләремнән берсен Хаканга яучы итеп җибәрдем. Хакан шиксез куәт, хисапсыз байлык иясе иде. Көченә таянып, "Баламны ерак җиргә бирмим", дип, яучымны кире борып җибәргән. Көннән-көнгә гышкым һәм дәртем артып, сагыштан хаста булдым. Бер көн вәзирем килеп: "Падишаһым, бу кичә шәһәр тышында көтмәгәндә бер манара барлыкка килгән", диде. Мондый кыска вакыт эчендә кеше көченнән башка барлыкка килгәнгә күрә, сихер һәм симиядән бер әсәр икәнен чамалап, ул тарафка кешеләр бармасын дип боерык бирдем. 3 көннән соң сараемның капкасына 50 яшьләр тирәсендәге нурлы йөзле бер адәм килде. Гадәт кушканча сәламләшкәч, "Син кемсең?" дип сорадым. "Әфәндем, мин шәһәр тышындагы манараның төзүчесемен", дип җавап кайтарды. Утырттым. Кахва белән ширбәт китертеп сыйладым. Карт
үзенең күңелендә булган серләрен ачып, «Әфәндем, бәндәгез Мәгъриб иқлименнән бер шәйх, исемем Фәррах, 20 ел инде сәяхәттә йөрим. Ләһүр шәһәренә килеп-китеп йөрүче сәяхәтчеләрдән әфәндемнең тиңсез игелекле кеше икәнен ишетеп, күрешергә килдем. Семия гыйлемендә мәгърифәтемне белдерү өчен теге манараны бина кылдым. Ул хәбәр колагыгызга тиз ирешер дип уйладым. Әгәр диққат ияләреннән, гакыл ияләреннән икәнегезне үз күзләрем белән күрсәм, кулымнан килгән хезмәтемне аямам. Мине кире какмастан шулкадәр илтифат күрсәттегез. Манараны юк иттем. Инде мине дәүләтегез бәндәләреннән саный аласыз дип тәхетемнең алдын үпте. Мондый мәгърифәт иясенә хөрмәт күрсәтеп, хәтерен табудан башка чара юк дип уйлап куйдым. Әгәр күңеленә хуш булмаган мөгамәлә кылынса, Алла сакласын. Әллә ниләргә таруыңны көттә тор. Шул рәвешчә намусымны саклап, аңа сараемнан урын билгеләдем. Гадәттән тыш татлы телле булганы өчен, ул һәр чак минем сөхбәттәшем иде. Үзенең искиткеч һөнәрләрен күрсәтеп, безне хәйран калдыра иде. Бер көн ялгыз калып, яшерен серләремне һәм дәртемне аңа ачтым. Җиңелчә генә елмаеп, ул: «Әфәндем, минем өчен бу искитәрлек нәрсә түгел. Фәрдә борчылмагыз. Сез биразга гына чыгып торыгыз», диде. Шундук икенче бер бүлмәгә кереп бераз көтеп тордым. Ярты сәгатьтә үтмәде, «Боерыгыз, әфәндем, рәхим итегез» дип чакырып кертте. Бүлмәгә килеп керсәм, түрдә гыйшкым төшкән сурәтнең үзе гүзәл кыз утыра. Карт кызны кулыннан тотып, минем алдыма китерде. Гыйшкың төшкән сурәт иясе шулмы, диде. Кызга исә: «Кызым, бу кеше Кашмир падишасы Фәйрүз шахтыр. Әтиең сине аңа бирергә каршылык күрсәткән икән. Мин сине китертеп аңа тапшырдым. Син аңа хатын булмакны кабул итәсеңме?» диде. Кыз ихтиярсыз ризалык белдерергә мәҗбүр иде. Карт инде мине никахка вәкил ясагыз дип тышка чыкты. Сарай хезмәтчеләрен чакырып килеп, шаһитлар буларсыз, диде. Мулла, гөләмә һәм мәзиннәрне чакырып китереп, никах укытты, 40 көн туй мәҗлесе ясап, соңыннан зифаф кичәсе хәзерләттем. Зөһрә белән тора башладык. Зөһрә мине, мин Зөһрәне шулкадәр сөешә идек ки, бер-беребезне күрмичә бер сәгать тә түзә алмый идек. Шул рәвешчә 2 ел үтте. Карт икебезнең дә әтиебез урынында йөри иде. Ул Зөһрәнең бүлмәсенә керә, иркенләп сөйләшеп утыра иде. Зөһрәнең матурлык һәм гүзәллекләренә карый-карый, карт шул дәрәҗәгә җитте ки, нәфесенә ияреп, бер көн күңелендәге серен Зөһрәгә ачып салды. Саф күңелле, гыйффәтле, пак Зөһрә бичара: «Әфәндем, мин һәм падишаһым сине әтиебез урынына санап йөрибез. Нәфис һәм дәрткә буйсынып, мондый килешмәгән адым ясау сиңа ярый торган эшме?» диде. Карт бу сүздән бик гарләнеп һәм уялып, Зөһрәнең йөзенә әфсен укып өрде дә, шундук тәрәзәдән чыгып төтен кебек һавада юк булды. Шул чак мин Зөһрәнең янына кердем. Зөһрәдә шул син күзәткән әлеге хәлне күрдем. Шул вакыттан бирле аның белән сөйләшү һәм киңәшү бәхетеннән мәхрүммен. Менә, газиз брадәрем, дәрт һәм кайгысы юк дип хисаплаган кешенең хәсрәтләренә кара да,
үзеңдәге дәрт һәм кайгыларны шатлыкка хисапла, диде. Шаһзадә Насыл 10-15 көннәр Кашмирдә торып, күргән хөрмәтләре өчен Фәйрүз шаһка рәхмәтләр әйтеп, Исфахан тарафына юлга чыкты. Моның кайту хәбәре Хәбәрзәм шаһка ишетелгәч, бабасы бөтен дәүләт олугларын оныгын каршы алырга чыгарды. Күп гаскәрләр белән каршылап, аны патша хузурына китерделәр. Патша Насыл белән күрешеп сәламләшкәннән соң, углы Камәрҗанның сәламәтлеген һәм шаһзадәнең бу мәшәкатьле сәфәрдә башыннан кичкәннәрен сорашты. Шаһзадә дә вәзирнең дошманлык белән шаһзадәләрне сәфәргә озаттырганын һәм башыннан кичкәннәрне сөйләп бирде. Хәбәрзәм шаһ аны Камәрҗаннан да ныграк ярата башлады һәм үзенең тәхет варисы итеп билгеләде. Шул рәвешчә, берәр ай үткәннән соң, борынгы гадәтләр буенча, Нәүрүз өчен Хәбәрзәм шаһ, шаһзадә, барлык вәзир-вузара һәм бөтен шәһәр халкы шәһәр читенә бәйрәмгә чыктылар. Чатырлар корылды, кыйммәт бәһәле паласлар җәелде, югары катлау һәм халык өчен төрле азыклардан сый хәзерләделәр. Ничә музыкантлар һәм җырчылар төрле җирләрдә күңелгә ягымлы көйләр уйнадылар, җырладылар, төрле уеннар күрсәттеләр. Шул чак кулына саф кызыл алтыннан ясалган ат тоткан бер хинди әдәм патшаның чатырына якынлашты. Ул бу атның таң калырлык хикмәтләрен сөйләп бирде. Чыннан да, бу шул кадәр сәнгатьле итеп эшләнгән ат иде ки, аның ял һәм койрыклары, йоннары һәм тиресе нәкъ табигый аттыкы кебек иде. Күпме диккать белән карасалар да, чын аттан һич аерма таба алмадылар. Атның иясе хинди әйтте: бу атның иң гаҗәп сәнгате шулдыр ки, атланып берәр тарафка бармакчы булсаң, 3 айлык юлны бер көндә үтәдер, диде. Шунда ук үзе атланып, һавага күтәрелеп, бер тарафка очып китте. Күп вакыт үтмәде, кабат патша сарае янына килеп төште. Бу гаҗәп хәлне күргән кешеләр хайран калдылар. Патша бу һиндигә күп бүләкләр бирде. Һәр ни теләсәң ал, син бу атны миңа сат, диде патша. Хинди әйтте: әфәндем, бу ат бер сәбәп белән генә минем кулыма керде. Мин әле аның бәясен белмимен, әмма миңа ул бик кыйммәткә төште. Ул бәяне миңа кем бирә алыр икән, диде. Җыелган кешеләр аңардан бу хәлнең тарихын сөйләп бирүне сорадылар. Мин фәкыйрьләр шәһәре халкыннан бер фәкыйрмен. Мәхәллә мәсҗидендә мөәзинлек итеп тормыш күрә идем. Дөнья йортында тиңе юк бер гүзәл кызым бар иде. Гаиләмдә башка һич бер кем юк. Моннан 30 көн элек, икенде намазын укыгач, җәмәгать мәсҗидтән таралды, тик бер карт кына халыктан аерылып соңга калды. Ул килеп минем кулымнан тотты да: "Бирәдәр, сиңа бер сүзем бар иде, тик курыкма, тыныч фикер йөрт. Мин әдәм баласы түгелмен, җиннәрдән бер затмын. Сиңа бер хәерле киңәш белән килгән идем", диде. Минем куркып, каушап калмавымны күргәч, ул кулымнан тотып, шәһәр тышындагы бер тау куышы мәгарәгә китерде.
анда менә шул ясалма атны күрсәтте дә, аның хасиятләрен, ничек итеп һавага күтәрелүен, ничек төшүен, ничек йөртү һәм ничек туктату кирәклеген миңа өйрәтте. Бу атның дөньяда бәһасе юктыр. Минем кулыма бер сәбәп белән генә керде. Без җиннәрдән булган бер затбыз. Безгә ул һич нигә кирәкми. Мин аны синең белән алыштырыр идем, диде. Мин көлдем дә, мин фәкыйрь адәммен, минем һич нәрсәм юк. Аны нәрсәме алыштырып алыр идем икән, дидем. Ул әйтте, синең бер нәрсәң булмаса да, кызың бар. Аны миңа бирсәң, мин моны сиңа бирә алам, диде. Ләкин саклан, алтынга кызыгып, бәһасын төшермә. Әгәр кадерен белсәң, үзе кадәр 100 алтынга сатарсың, диде. Күп фикерләп, күп уйлаганнан соң, нәфесем мине риза булырга мәҗбүр итте. Килешкәннән соң, куйныннан кагаз каләм чыгарып, инде бу килешүебезне менә бу кагазга яз, диде. Мин язып кул куйдым. Атны алып, өеңә китә аласың, диде дә, күздән гаип булды. Өйгә кайттым. Кызым юкка чыккан. Үкенеп, бик күп йыгладым. Үкенү файда итмәвен төшендем. Атны үз шәһәремә алып кайтсам, моны син кайдан алдың дип аптыратасыларын беләм. Сезнең юмартлыгыгыз һәм гаделлегегез дөньяга мәшһүр. Бу ат кадерен белсәгез, сез падишаһын белерсез, дип менә хузурыгызга килдем. Теләгегез булса, сезгә атның үзеннән 10 мәртәбә артык алтын бирсәгез, сатам, диде. Шаһзадә Насыл атка бик кызыгып, бабакаем, зинһар алыйк, бәһасеннән турма, дип ялынгач, Хаварзам шах атны алырга риза булды. Шаһзадә атны үз чатырына китерде. Хиндидән атны йөртү, туктату һөнәрен өйрәнде. Атның җилкәсендә бер ачкыч кебек нәрсәсе бар икән. Шул ачкычны тартсаң, ат һавага күтәрелә. Ачкычны бассаң, ат җиргә төшә. Уңга тартсаң уңга, сулга тартсаң сулга борыла иде. Ачкычны кулдан җибәрсәң, хәрәкәтсез кала. Шаһзадә Насыл йөртү, туктату кагыйдәләрен өйрәнеп алганнан соң, тәҗрибәдә кулланып күрмәкче булып, атка атланды. Әмма ачкычны тотып ул шул кадәр көч белән тартты ки, ат күз ачып йомганчы бер фәрсәх һавага күтәрелде. Хинди бик тартма дип кычкырды. Әмма һава шаулаганга күрә, Шаһзадә моны ишетмәде. Куркуыннан күзен йомып, ике кул белән ябышып, һаман ачкычын тарта иде. Шаһзадә һавада күздән югалгач, 3-4 сәгать көткәннән соң, Хаварзам шах оныгыннан аерылганын аңлап, Хиндине бик арышты. Үзе, ай-вай, Нәүрүз көне шатлыкларыбыз матәмгә әйләнде лабаса дип ягылы иде. 4-5 көн шул җирдә торып, Шаһзадәнең кайтуын көттеләр. Тирә-якка кешеләр җибәреп эзләттеләр. Әмма Шаһзадәдән һич хәбәр юк иде. Барча халык шәһәргә кайтып, өсләренә кара киеп, матәм тоттылар. Алар матәм тота торсын, без килик Шаһзадә хәленә. Шаһзадә коты очып 3 сәгатьләр чамасы күзен ачмады. Сыңыннан гакылын җыеп, әгәр булай күземне йомып китсәм, мине бер хәтәр җиргә төшерер. Юкка күземне йомдым дип, күзен ачты. Күккә ул шул кадәр югары күтәрелгән иде ки,
Һавадан башка тирә-якта һич нәрсә күрелмәде. Һиндинең өйрәткәнен хәтергә төшереп, ул ачкычны аска басты. Ат түбән төшә башлады. Уңга, сулга тартып карады. Теләгән якка бару мөмкин икәнлеген күрде. Тизлекне арттыру да, акрынайту да мөмкин икән. Җиргә төшәргә карар итте. 3 сәгать төшкәннән соң үзенең бер шәһәр өстенә якынлашканын күрде. Кояш батып килә иде инде. Шәһзадә акрын-акрын гына түбәнәеп, бер сарай түбәсенә төште. Хушын җыеп, караңгылыкта тирә-ягына каранды. Керергә бер урын табылмас микән дип торганда, бер баскыч күрде. Акрын гына менеп, бер ишек төбенә килеп туктады. Монда кем бар икән дип ишекне ачты. Патшалар гына тора торган гүзәл бер бүлмә күрде. Бүлмә кыйммәт бәһале түшәкләр һәм төрле әйберләр белән җиһазланган иде. Бүлмәнең түрендә, әгъла түшәктә гүзәл бер кыз ята. Матурлыкта, гүзәллектә Фәйрүз шаһның җәмәгатеннән 10 мәртәбә гүзәлрәк. Кызның тирә-ягына унлап җарияләр урнашкан. Озак уйлап торганнан соң, шәһзадә җарияләрне уятмыйча, кызның үзенә хәлемне аңлатып бирү яхшырак булыр. Чөнки җарияләрнең берәрсен уятсам, ул мине карак дип белер дә, шау-шу күтәрер дигән карарга килде. Акрын-акрын гына кызның түшәгенә якынлашты. Уятырга куркып, зак кына кызга карап торды. Соңга таба ястыгына йомшак-йомшак кына басып, кызны уята башлады. Кыз күзен ачты һәм үз янында башына таҗ һәм өстенә патшалар киеме кигән бик чибәр бер егетне күрде. Нәфесе дәртенә буйсынып, шау-шу күтәрмәде. Тыныч кына: "Син кем? Бу вакытта монда нишләп йөрисең? Бу кадәр каравылчылар һәм тирә-ягымдагы җарияләр аркылы ничек кердең?" дип сорады. Шәһзадә: "Әфәндем, әввәл сез әйтегез, сез кемсез? Аннан соң мин дә кемлегемне әйтермен" диде. Кыз елмаеп: "Әфәндем, син минем бүлмәгә кергәнсең. Гаҗәп, үзең минем кем икәнемне белмисең. Әйтим алайса, бу шәһәр Җиһанабад шәһәре. Мин исә Һинд падишаһы Һөрмөс шаһның кызы Галәмара буламын" диде. Шәһзадә дә: "Әфәндем, мин дә Исфаһан патшасы Хабарзам шаһ углы Камарҗанның углы Насылмын. Ишеткәнең юкмы? Бер хәлгә дучар булып, бер көндә Исфаһаннан бу җиргә килдем" диде. Галәмара ятагыннан торып, җарияләрен уятты. Җарияләр бүлмәдә шундый гүзәл бер патшаны күреп, хәйран калдылар. Галәмара шунда ук каһвә һәм шәраб хәзерләп, егетне сыйлый башлады. Шәһзадәнең чынлыкта да карыны аш иде. "Минем монда утыруым сезгә мәшәкать булыр. Мине башка бер бүлмәгә җибәрегез. Анда теләгән кадәр ашармын, эчәрмен" дип рөхсәт сорады. Кыз әмер итте. Шәһзадәне башка бер бүлмәгә илттеләр. Анда табын әзерләделәр. Шуннан соң Галәмара бер җарияне әтисе Һөрмөс шаһка җибәрде. Үз бүлмәсенә килүен үтенде. Шәһзадә Насылның башка бүлмә соравы кыз күңеленә бик хуш килеп, ул Шәһзадәнең гыйффәтенә мең рәхмәтләр укыды. Шаһ Һөрмөс тәшвишкә төшеп, кыз бүлмәсенә килеп җитте. Галәмара вакыйганы сөйләп биргәннән соң, ул да Шәһзадәнең гыйффәтен аңлап канәгать булды.
кызының шау-шу күтәрмәгәнен дә мактады һәм шаһзадә бүлмәсенә юнәлде. Шаһзадә насыл шаһны күргәч тә, патша икәнен аңлап, урыныннан торып, аның итәген үпте. Шаһ шаһзадәнең хәрәкәтләреннән һәм әдәплелегеннән разый булып, аны үз янына утыртты һәм башыннан үткәннәрен кабат сөйләтте. Ат кыссасын ишеткәннән соң, ул атны түбәдән төшермәк өчен үй түбәсенә берничә хезмәтчене җибәрде. Атны түбәдән төшереп тамаша кылганнан соң, гаҗәпләнүләре тагы да артты. Галәмәрә тирәсендәге җарияләр дә шул хакта сөйләшәләр иде. Берәүләре: "Әфәндем, бик курыктыгызмы? Минем куркудан гакылым китә язды. Курыккан булсагыз, салкын су эчегез." Икенчесе: "Монда курка торган нәрсә бар? Аллаһы Тәгалә шаһзадәне әфәндебезгә үзе китереп бирде. Валлаһи, мин шаһзадәнең йөзен күреп исем китте. Субханалла, күз тия күрмәсен." Өченче берсе: "Әфәндебез нидән курыксын? Әфәндебезнең бәхете шаһзадәне күргәч тә, әфәндебезгә Алла кияү бирде дип күңелемә килде." Кебек сүзләр белән һәр кайсы Галәмәрә күңелендәге хыялны куәтләделәр. Иртән шаһ диванга чыгып, дәүләт олылары һәм ил терәкләре үз урыннарына урнашып патшаны тәбрик иткәч тә, шаһзадәне алып килергә ат күндерелде. Шаһзадә килгәч, шаһ аны үзенең янына утыртты. Шаһзадәнең маҗараларын сөйләп, диван әһленә аның итәген үбәргә буйрык бирде. Диван әһле шаһзадәнең бу вакыйгасына хәйран калдылар. Кояш кебек якты йөзенә карап сыкландылар. Диван таралып, дәүләт олыларының һәр кайсы үз эшләренә киткәннән соң, патша белән шаһзадә бер бүлмәгә килеп, иртәнге ашны ашадылар. 10-15 көнгә кадәр шул рәвешчә күңел ачканнан соң, бер кичә шаһ хатыны белән сөйләшеп утырганда, шаһзадәнең күркәмлеге хакында сүз чыгып, шаһның хатыны: "Кызыбыз Галәмәрәне әлбәттә берәүгә тапшырырга тиешбез. Тирә-як патшаларының берәрсенең улына бирсәк, кияүебез ата-анасын ташлап безнең янда тормас, кызыбызны үз иленә алып китәр. Безнең исә башка варисыбыз юк. Милек һәм дәүләтебез ятлар кулына калыр. Шундый күркәм шаһзадә кулыбызга килеп кергән икән. Аны үзебезгә кияү итәргә кирәк." Дигәч, патша да: "Чыннан да, сүзең бик дөрес. Шаһзадәне беренче мәртәбә күргәннән бирле шул ук уй минем күңелдә дә йөри. Тик кызыбызны алырга риза булыр микән? Бабасын ташламас. Исфахан минем дәүләтемнән күңелрәк һәм төзегрәк ил. Бабасы да үзенең тәхет варисы шаһзадәнең Һиндта калуына рөхсәт бирмәс", дип җавап кайтарды. Хатыны: "Шаһзадә гыйффәт иясе булса да, яшь егет лабаса. Безнең Галәмәрәнең дә матурлыгы һәм гүзәллеге бөтен дөньяга билгеле. Галәмәрәнең шаһзадәгә күңеле барлыгы сәр түгел. Җил исми, яфрак селкенми дигәндәй, яшерен серләрен белүче җариясеннән ишеттем. Галәмәрә шаһзадәгә гашыйк булган икән. Шаят кияүгә чыгарга разый булыр. Шаһзадәнең күңеленә дә тәэсир итәр. Рөхсәтегез булса, мин
аның жайын табармын, диде. Рөхсәт алып, хатыннар бүлмәсендәге баш хезмәтчесен, күп хәлләрне күргән Мөнәввәрә исемле карчык җарияне чакырды. Патша белән араларында булган киңәшне аңар сөйләде. Мөнәввәрә: «Баш өсте әфәндем, шул гакылың белән 1000 яшә. Мин дә нәкъ шул хакта уйлап йөри идем. Бәлки, беләсездер, Галәмәрә шәһзадәгә гашыйк булып йокыдан калды. Йокысызлыктан күзләре авырта башлады. Сездән рөхсәт бар икән, иншалла бу эшнең очына чыгармын», диде. Баш хезмәтче Мөнәввәрәнең бу вәгъдәсенә куанып, патша хатыны: «Ярый, бар, үзең белгәнчә эшлә», дип, бу эшне аңа тапшырды. Бер кичне Мөнәввәрә Галәмәрәнең бүлмәсенә кереп: «Әфәндем, сиңа бер сөенечем бар», дип, әти-әниләренең киңәшләрен һәм үзенең бу эшкә вәкил кылынганлыгын сөйләп бирде. Галәмәрә, елап, Мөнәввәрәнең кулын үбеп: «Әй дая, шәһзадәнең гыйшкы мине сабыр һәм әдәп чигеннән чыгарды. Бу дәрттә миңа ярдәм итмәсәң, валлаһи, үземне үзем һәлак итәчәкмен. Бер дәрман таба күр», диде. Мөнәввәрә Галәмәрәне юатып: «Хәзрәт чикмә, кызым, бу эшне башкарып чыгуны минем җаваплылыгыма куй һәм миңа бер ничә көн вакыт бир», дип, Галәмәрә белән саубуллашып чыгып китте. Иртәгесен, Насылның ялгыз утырган вакытын саклап, ул шәһзадәнең бүлмәсенә керде. Барып, итәген үпкәннән соң: «Әфәндем, бу факирегез патша кызы сараендагы баш хезмәтче, исемем Мөнәввәрә. Патшаның әнисе урынындагы дугачысы булганым өчен сез әфәндемне дә углым кебек күреп, хәлегезне белер өчен кердем», диде. Шәһзадә дә олылау һәм хөрмәтләү йөзеннән: «Рәхмәт инде сезгә. Минем монда туганым, карындашым юк. Әнием урынына ана була күрегез, зинһар. Әйдәгез, түргә узып утырыгыз», дип, бүлмәнең түреннән урын күрсәтте. Мөнәввәрә татлы телле, сүзгә оста бер хатын иде. Шәһзадә белән 2 сәгать чамасы сөйләшеп утырды. 2 көннән соң бер хезмәтченең кулына төрле җимеш белән тулы бер табак күтәртеп, ул тагын шәһзадә янына килде. Татлы телле, хуш сүзле булганга, шәһзадә дә Мөнәввәрә карчыкның килүенә бик шатланды. «Шәһзадәм, дөя дә бүләк, төймә дә бүләк» дигәндәй, аз булса да бу бүләгемне кабул итегез, дип, җимештән татлы сүзләр әйтеп, җимешләрен шәһзадә алдына куйды. Шулай 5-10 мәртәбә килеп, ул шәһзадәнең кылын тартып караштырды. Шәһзадә Мөнәввәрә карчыкка ияләшеп, патша сарае агалары аркылы: «Безнең әнкәйгә сәлам әйтегез», дип, аңа сәлам җибәрер иде. Бер кич Мөнәввәрә карчык тагын шәһзадә янына килде. Шәһзадә Мөнәввәрә карчыкны бераз кәефсез күрде. Шәһзадә: «Әнкәй җаным, бүген сездә бер кәефсезлек күрәмен. Нидән күңелегез кырылды?» диде. Мөнәввәрә: «Юк, әфәндем, бер нәрсә дә юк», дип, күзеннән яшь чыгарды. Карчыкның йыглаганын күргәч,
Шаһзадәнең дә күңеле йомшарды. Күп үтенеп сораганнан соң, карчык: "Ах, әфәндем, ах идәрсәм, яндырыр бу нәфесем галими. Сабыр идәрсәм, кемсә белмәс ошбу хаста халими", дип җавап кайтарды. Бу сердер ки, аны белдерсәм дә вай, яшерсәм дә вай, ләкин ни чара? Сездән башка миңа кем шәфкать кыйлыр? Сезгә әйтсәм дә куркам, әйтмәсәм дә куркам, дип йыклый башлады. Шаһзадә: "Субханалла, шул кадәр хөрмәтегезне күреп, сезне әнием дип йөргәндә, сезгә зарарлы эш кыламынмы? Затым тәрбияле була торып, ахмаклар эшен эшлимме? Мин юлаучы угылыгыздан нигә шул кадәр шикләнәсез?" диде. Мөнәввәрә әйтте: "Әфәндем, хезмәткәрләрнең хуҗаларыннан шикләнүләре әдәпсезлек түгел. Без бәндәләрегезгә никадәр игътибар кылып, бүләкләр бирсәгез дә, барыбер күңелебездән хәвеф китми. Кыскасы, ни сөйләсәң дә, ни сөрәйтсәң дә, ике арабызда гына калыр. Соңыннан да бер сүзем булмас дип сүз бирмичә, сезгә серемне фаш итмим", диде. Шаһзадә: "Һич кайчанда миннән сезгә һичбер җәһәттән зарар ирешмәс", диде. Мөнәввәрә әйтте: "Әфәндем, хозурыгызга килгәндә, һәр чак падишаһның гыйззәт һәм ихтирамы турында сүз ачасыз. Шаһ та сезне олылап, хөрмәт күрсәтә. Ә менә Галәмәра сезнең шаһзадә икәнегезне белми торып, сезне танымый торып та, теге кичәдә шау-шу күтәрмәде. Һәр чак ул сезне искә алып, хәлегезне сорашып тора." Шаһзадә әйтте: "Әнкәй җаным, 1000 ел гомерем булса да, Галәмәра хәзрәтләренең миңа шундый мөгамәлә күрсәтүенә рәхмәтләремне әйтеп бетерә алмам. Падишаһның миңа хөрмәте дә Галәмәраның шул мөгамәләсе нәтиҗәседер. Галәмәра ул кичне мине күргәч тә кычкырып тавыш күтәргән булса, мине тоттырып, халык алдында хурлыкка калдыруы мөмкин иде", диде. Мөнәввәрә әйтте: "И, әфәндем, хаклык исеменә сез, ичмасам, бер мәртәбә генә миннән Галәмәраның сәламәтлеге, кәефе турында сорашсагыз икән." Шаһзадә аңа: "Әнкәй җаным, Галәмәраны рәхмәт хисе белән телгә алу минем бурычымдыр. Әмма яшь егетлек дәрәҗәсенә яңа гына ирешкәнгә күрә, кызлар турында сорашырга ояламын. Чыннан да бу мәсьәләдә минем кимчелегем зур. Әгәр бу тыйнаксыз сораулар белән нәзакәтләренә тап төшерерлек булмаса, мин бик теләп, җир үбеп, аның хәлен сорашырга батырчылык итәр идем", диде. Мөнәввәрә хатын: "О, сезнең хәлегезне һәр вакыт сорашып тора. Әмма менә берничә көн инде кәефе бозылып, сәламәтлекләре бераз китеп торганга гына бу сүзне кузгаттым", диде. Шаһзадә насыл: "Хак Тәгалә аңа сихәт бирсен, сыргавы ни нәрсә икән?" дип сорады. Мөнәввәрә хатын: "Әфәндем, бәдәнендә
hiç авыруы юк шикелле. Ләкин йөрәк яндыргыч сүзләр сөйләп йыгламактадыр. Сез килгән кичтән бирле тамактан калды, диде. Шәһзадә, минем алар бүлмәсендә кинәт күренүем аны куркытып, бер зәхмәт кагылды микән? Мин генә сәбәпче булмасам ярар иде дигәч, Мөнәввәрә хатын, Алла сакласын, сезнең кинәт күренүегездән аз гына да курыкмаганын 100 мәртәбә сөйләде. Ләкин авыруына сәбәпче барыбер, әфәндем, сез булсагыз кирәк, диде. Шәһзадә насыл, Субханалла, курыкмады дип торасыз лабаса, тагын мине сәбәпче итеп тә күрсәтәсез. Бу нинди сүз? Аңламадым, диде. Мөнәввәрә хатын бераз йылмайып, әфәндем, Һинд иклимендә сезнең кебек күркәм егет күренгәне дә, ишетелгәне дә юк. Дөрестән дә, ул кичәдә кинәт сезнең кебек фәрештә сыйфатлы бер егетне күреп, гыйшкыгызга мөптәлә булган ул, Галәмәранның мәхәббәт дәрте белән ахвах итүләрендә гаҗәпләнерлек бер нәрсә дә юк, дип Мөнәввәрә хатын торып китте. 2 көннән соң ул Шәһзадә янына кулына 100 таш яфраклы бер гөл тотып килде. Гөлне Шәһзадәгә биреп, әфәндем, гыйшык һәм мәхәббәтегезнең әсире Галәмәрә җәриягез мөбарәк кулыгызны үпкән хәлдә сезгә үзенең гыйшык һәм мәхәббәтен белдерде, диде. Шәһзадә шатланып гөлне борынына якын китерде. Моны күргән Мөнәввәрә хатын тагын да батырая төшеп, патша да сезне кияү итәргә бик әзер. Туй иткәч тә җәнабыгызны ул әлбәттә Һиндстан тәхетенә утыртачак. Әгәр риза булмасагыз, Галәмәранның һәлак булуы бик мөмкин, дип яшерен сирен белдерде. Шәһзадәнең әйе дияргә дә, юк дияргә дә хәле калмады. Шул рәвешчә торганда, Мөнәввәрә хатын Шәһзадәнең кулыннан тотып, әфәндем, рөхсәт итсәгез, аулаграк бер җиргә барып, бераз сөйләшик, дип бер бүлмәгә алып килде. Бу бүлмәдә гүзәл Галәмәрә Шәһзадәнең килүен көтеп тора икән. Шәһзадәнең килүенә ул бөтен дөнья дәүләте үз кулына кергәндәй шатланды. Шәһзадә аягына егылып, әфәндем, инсафлы һәм кешелекле икәнегезгә шөбһәм юк. Дөньяда һәркемнең тырышлыгы һәм иҗтиһады балалары һәм хатыны өчендер. Күңелең теләгән гаиләң булмаса, Исфахан тәхете түгел, бу заманның Сөләйманы булсаң да рәхәт тапмассың. Бу җариягез, әгәр сезнең белән кушылырга өмид булмаса, һәлак булачак. Үлүемә кайгыручы булмаса да, гыйшыктан үлде дип әйтерләр кебек, үпкә сүзләрен бик күп сөйләде. Шәһзадә теге кичәдә
Галәмәрәне күргән булса да, зиннәтсез кишке киемнәрдә генә очраткан иде. Бүлмәнең караңгы булуы, үзенең каушавы һәм дулкынлануы белән дә кызның йөзенә диккать белән карый алмаган иде. Бу юлы аның матурлыгын, гүзәллеген күреп, татлы һәм матур сүзләрен ишетеп, шаһзадәнең күңелендә дә мәхәббәт хисләре кайнады. Әфәндем, сабыр ит. Иншалла, гомер ахырына кадәр бергә булып кәеф сафада булырбыз дип, Галәмәрәгә каушачакларын белдерде. Аның күңелен шатлыклы гыйшык хисләре белән тутырды. Мөнәвәрә хатын шаһзадәнең ризалыгын сөйләп, сөенче алыр өчен патша һәм патша хатыны янына китте. Шул сәгатьтә үк патша дәүләт олыларын һәм ил терәкләрен чакырырга боерык бирде. Туй хәбәре игълан ителде. Никах укылганнан соң, зифаф мәҗлесе булып, егет белән кыз кавышып шат булдылар. Иртәгесе көнне шаһзадә Насыл патша янына барып, аның итәген үпте. Патша шаһлык тәхетеннән төшеп, аны Насылга тапшырды. Шаһзадә Насыл берникадәр вакыт шатлык һәм хозур белән Һинд патшасы булып торганнан соң, бабасының хәсрәт утын басар өчен 2 көнгә Исфаханга барып кайту теләген белдерде. Моны ул вәзиренә генә сөйләп, Галәмәрәгә белдермәстән, үзенең хикмәтле атына атланып, Исфаханга таба очып китте. Җиһанабад шәһәреннән 1 фәрсах кадәр җир киткәч, күк йөзендә еракта кара болыт кебек бер нәрсә күренде. Якынрак килгәч, аның гыйфрит икәнен белде. Гыйфрит атның тезгенен эләктереп алды да, «Син бу атны кайдан алдың?» дип, атны да, Насыл шаһны да үзе белән бергә алып китте. Бичара Насыл шаһ үзен үзе шелтәләп, җаныннан өмид өзеп, яшь хатыны белән аерылуы исенә төшеп, 2 күзе яшь белән тулды. Тиз заманда гыйфрит бер зур сарайга килеп төште. Ат белән Насыл шаһны бер бүлмәгә кертеп, ишекне бикләп куйды. Бу ат асылда Шәмхәил хәзинәсендә булып, аны бер җен урлап, мөәзин кызына алыштырган икән. Шәмхәил шаһ ул чак туй эшләре белән мәшгуль булып, моны белмәгән иде. Бу гыйфрит исә Шәмхәилнең сарай хезмәтчеләреннән булганга күрә, атны танып, аны Шәмхәил шаһ хәзинәсенә алып кайтты. Шәмхәил шаһ асыл шаһның сарайында иде. Гыйфрит асыл шаһ сараена барып, Шәмхәилгә вакыйганы сөйли башлады. Асыл шаһ «Нинди яшерен серегез бар?» дип сораганнан соң, Шәмхәил үз хәзинәсеннән хикмәтле атның урланганын, ул атны бер адәм белән алып кайтып, сараена бикләгәннәрен сөйләгәч, асыл шаһ «Монда китерсеннәр. Нинди ат икән дә, нинди адәм икән, күрик. Ул адәм атны кайдан алганын сорашырбыз», диде. Шунда ук ат белән Насыл шаһны бу сарайга китерделәр. Зур залда берничә югары нәселле патшалар әдәп белән аякларына карап торалар. Әгълә бер тәхет өстендә бу заманның Сөләйманы, шаһлар шаһы булып берәү утыра.
сарайның мәхәббәтлелегеннән күзе камашкан Насыл шахның күтәрелеп карарга тәкате юк иде. Әмма Асыл шах күрү белән туганы Насыл шахны таныды. Тәхетеннән атылып төшеп, «Ах, брадәрем Насыл!» дип барып, аны кочып алды. Насыл шахта күзен ачып караса, бу тиңе булмаган шахлар шахы үзенең брадәре Асыл икән. Бер-берен кочаклап, бихуш булдылар. Дәүләт олылары булар тирәсенә җыелып, бу вакыйгага хәйран булып торалар иде. Хушларын җыеп гакылларына килгәч, шах Асыл Насыл шахны кулыннан тотып, үзе янына тәхеткә китереп утыртты. Бер-беренә сүз әйтә алмыйча, 1 сәгатькә якын йыглаштылар. Габдесамат Солтан сарай әһелләре Насыл шах Асыл шахның югалган брадәре икәнен белделәр. Һәммәсе «Мөбарәк булсын, Солтаным, күп яшә» дип тәбрик иттеләр. Шах Асыл Насыл шахны китергән гыйфриткә асыл киемнәр кигезде. Аны югары дәрәҗәле итте. Мәҗлес тәмамланып, һәркем үз эшенә китәргә рөхсәт алгач, Асыл шах Насыл шахны бер биек сарайга алып килде. Күңелләре тынычланып, баштан кичкән вакыйгаларны бер-беренә сөйләшкәннән соң, шаһзадә Асыл Шәмхәйл шахны чакырып буйрык бирде. Брадәрем Насыл шахның хатыны Галәмәрә аз гына да куркытмыйча бирегә китерелсен диде. Шулай ук иртәгә олы мәҗлес үткәрәчәкбез. Шул мәҗлескә бабаларыбыз Хабарзам шах һәм Чин патшасы Шөҗәк, әтиебез Камәрҗан, әниләребез Гөлрөх һәм Фәррах бану, вәзир Шәрир, хатыны Зөһрә белән Кәшмир патшасы Фәйруз шах, Һинд патшасы Хөрмөз шах кадер-хөрмәт белән шул мәҗлескә китерелсеннәр. Хатын-кызларга һәр кайсына айрым бүлмәләр бирелеп, һәммәсе рәхәтләнеп, кәеф сафада яшәрлек булсын диде. Брадәре Насылга исә, сез, брадар, барыгыз, хатыныгызны каршы алыгыз, диде. Шах Асыл сарайы янында шаһзадә Насылга да бер сарай китереп утырттылар. 300-гә якын гүзәл җарияләр җиң сызганып хезмәтенә хәзер торалар иде. 1 минут үтмәде, сарай ишегеннән Галәмәрә дә килеп керде. Бер залга, бер Насыл шахка, бер җарияләргә карап, хәйран булып, Насыл шах янына килеп утырды. Галәмәрә Насыл шахның Җиһанабад шәһәреннән киткәнен белмәгән иде. Асыл шахның сарайына килгәч, «Әфәндем, булар безнең җарияләребез түгел. Бу бүлмәдә безнең бүлмәгә охшамаган. Сезнең яныгыздан чыккач, мин бераз ятып торган идем. Уянып күземне ачсам, үземне менә бу бүлмәдә күрдем. Аңлый алмыйм. Монда ниндидер бер хикмәт бар», диде. Насыл шах җиңелчә көлемсерәп, «Һич тәшвишләнмә, җаным. Бу урын Шаһиншаһ брадәрем Асыл шахның сарайыдыр», дигәч, күңелләреннән хәвеф китеп, тагын зәвык-сафа белән мәшгуль булдылар. Иртәгесе көнне барлык патшалар үзләренең җәмәгатьләре белән олы бер сарайга күчерелделәр. Моны алар үзләре сизмәделәр дә.
гыйззәт, хөрмәт сыңында хезмәтчеләр килеп аларны Шаһиншаһ диванына чакырдылар. Шаһиншаһ диванына барып, тәхет янындагы кыйммәтле урындыкларга утырып, Шаһиншаһ тәхетенең пәрдәсе күтәрелгәнен көтеп тордылар. Әле һичкем эшнең асылын белми иде. Һәр берсе төш күргән шикелле хәйран калып, гаҗәеп хыялга батып утыра иде. Ул арада Камәрҗанның әтисе Хаварзам шаһны һәм башкаларны күрделәр. Әлбәттә, бу дөнья түгелдер, бәлки мәхшәр җиридер. Бу диванда Хак Тәгаләнеке булырга кирәк. Без үлеп, теге дөньяда терелтелгәнбез күрәсең дигән фикергә килделәр. Кайберләре: "Юк, алайга да туры килми бит. Вәгазьче әфәнделәр сөйләвенчә, мәхшәргә җыелган халык яланбаш, яланаяк булырлар имеш. Ә без исә, әнә, тәхетләр өстендә утырып торабыз. Бу ни гаҗәп!" дип торганда, барабаннар кагылды, музыка уйнап җибәрде һәм пәрдә күтәрелде. Пәрдә артында алтын һәм җәүһәрдән ясалган тәхет өстендә патша күренде. Ике барадар урыннарыннан торып, әтиләре Камәрҗанның һәм бабаларының кулларын үптеләр. Кочаклашып, шатланышып, йыглап туйгач, һәр берсе үз урыннарына утырдылар. Шаһиншаһ асыл башыннан үткән вакыйгаларны бер кагазга яздырган иде. Шаһиншаһ ул язуны баш сәркатип кулына бирде. Барча халык ишетсен өчен аваз белән кычкырып укырга буйырды. Асыл һәм насылның башыннан кичкән маҗаралар халыкка мәгълүм булганнан соң, Шаһиншаһ диван халкына кыйммәт бәһале асыл киемнәр кидерде. Вәзир Шәрирне исә тәхете алдына китереп, "И залим, хыянатчы, үзең генә баш булып, рәхәт яшәр өчен сиңа яхшылык кына теләүче патшаның балаларын әтиләреннән айырды. Ни мәшәкатьләр күрсәттең. Сине бер гыйфриткә биреп, җәза күрсәтеп, аңардан ашату кирәк иде дә. Бу куанычлы сәгатьнең бәхетенә тап төшермәс өчен җәзаңны Аллага тапшырдым. Бар, күзеңне кыздырган Бәсрә тәхетен сиңа бирдем. Каршыбызда торма, чык, мәлгун" диде. Бер гыйфриткә: "Бәсрәгә илтеп ташла шуны" дип бирык бирде. Фейруз шаһка ул олылап, күп кадер-хөрмәт күрсәткәннән соң, бер кагаз китереп, ул кагазга хикмәтле йөзектәге мөхерне басты. Бар, шул кагаз белән хатының Зөһрәнең тәнен ышкы. Ул әүвәлге хәленә кайтыр. Шуннан соң, теләсәгез, безнең янда кәйф-сафа кылырсыз, теләсәгез, үз илегезгә кайтарып җибәрермен" диде. Фейруз шаһ берничә көн Шаһиншаһның нурлы йөзен күреп, татлы сүзләрен ишетим димен. Ә шуннан соң үз ватаныма китәрмен диде. Аннан соң һәр кайсы үзләре өчен билгеләнгән урыннарга таралыштылар. Шаһзадә Асыл һәм Шаһзадә Насыл, әтиләре Камәрҗан һәм әниләре Гөлрух белән Фәррах Бану янына килделәр.
яңадан бергә кушылуларына шатланышып, җәннәттән башка җирдә мөмкин булмаган зәвык-сафа белән мәшгуль булдылар. Риваятләргә караганда, Асыл һәм Насылның әтиләре Кәмәрҗаннан аерылган көннән бер-берсе белән кабат очрашуларына кадәр 90 көн вакыт үткән. Исемнәре телгә алынган патша һәм солтаннарның һәм Сарандип халкының хәлләрен төгәл сөйләп бирү мөмкин булмаса да, алар тиңсез зәвык-сафа белән тагын 90 ел гомер кичерделәр. Шуннан соң бу затларга да һич кемне аямый торган әҗәл иреште. Иң ахырга Шаһзадә Асыл белән аның хатыны Шивазадә калган иде. Икесе бердән авырып, бер түшәктә үләргә ятканда, тәрәзәдән бер кош очып керде дә, атаклы, мөһерле йөзекне Шаһзадә Асылның бармагыннан алып китте. Шул минутта ук ир-хатын бер сулуда теге дөнья сарайына күчтеләр. Әлеге һәм башка аудиокитапларны tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты 2019 ел.